Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Коддуслар өйе каршысындагы шымырт агачы быел беренче тапкыр чәчәккә бөреләнде. Тулы башылырга торган тәлгәш хуш исле бөреләр язның җылысын тоеп шартладылар да, кояшка карап, аппак таҗларын ачтылар. Әле үткән ел гына беренче улы Габделхәй тугач, Коддус Акбырын чишмәсе буенда моңсуланып, ямансулап ялгыз үсеп утырган нәзик кенә шымырт агачын үз бакчасына күчереп утырткан иде. Коддус аты белән Акбырынны узып ук киткән иде инде. Кинәт: "Туктале. Өйдәгеләргә чишмә су алып кайтыйм. Акбырын чишмәсенең суы тәмле, бар авыруларга да шифа", дип кире борылды. Әле кичә генә бәбидән котылган Нәзифәмнең күңеле булыр дип уйлый, арбадагы кечкенә кисмәккә су тутырды. Кисмәкне бөкеләп арбага салыйм дигәндә, ялгыз моңаеп үсеп утырган шымырт агачына күзе төште. "Бәй, ник монда бер үзең яман сулап утырасың? Акбырын аланындагы иптәшләреңнән аерылып, чишмә буена килеп төпләнгәнсең." Коддус авыр эштән бирчәеп беткән куллары белән нәни агачның нәфис яфракларыннан йомшак кына итеп сыйпап алды. Аның әллә ниткән күңеле, ошынып, җаны җырлап торган чак иде. "Әйдә, мин сине үзем белән алып кайтып китим әле. Ишетәсеңме, шымырткай? Кичә генә минем угылым Габделхәем туды. Ишетәсеңме? Угылым туды минем. Беренчем. Менә сез икәүләшеп, бер-берегез белән узыша үсегез әле. Гасыр башы 1901 елның 10 майы сезнең туган көнегез булыр." Ул арбадан көрәк алып килде дә, нәни агачны ипләп кенә җире тамыры белән казып алып, чиләккә утыртты. Үзе һаман агач белән сөйләшүен дәвам итте. "Әйдәле, кешеләр янына кайт. Монда бер үзең утырганчы сиңа анда күңеллерәк булыр." Шымырт яфраклары йомшак таң җилендә лепер-лепер уйнаклап алдылар. Әйтерсең, чишмә буена Акбырын аланлыгыннан җилләр агачтан үзеп китереп ташлаган, яисә берәрсе шымырт җимешенең әчкелт-сусыл тәгамын суырганнан соң җиргә аткан кытыршы төше, чишмә суы белән сугарылган бәрәкәтле җир ана куенына кереп ятып, яшел сусыл борынчыклары кояшның мәрхәмәтле җылы нурларында рәхәтләнеп кыенып үсеп яткан агач Коддуска рәнҗегәндәй дәшә иде. "Ник тидең инде син миңа, Мин бит үземнең туганнарыма якын гына килеп урнаштым. Зур булып үскәч, тирә-ягыма аклык, сафлык таратып, минем яныма нәсел-нәсәбем җыелыр. Без Акбырын тирәсен хуш искә төреп, язын чәчәк атар идек. Ә син мине күчереп утыртмакчы буласың. Минем нәзберек тамырларыма үзеңнең кичә генә үткер пычак кебек итеп кайраган көрәгеңне батырдың. Мин синең нигезеңдә үсеп китә аламмы әле, юкмы? Ул турда уйлап та карамадың. Чишмә буена кире кайтып утырырга аякларым юк лабаса. Әгәр үз иркемдә булсам, аякларым булса, туган туфрагыма, туганнарым янына йөгерә кайтыр идем дә. Чишмә җырына, сандугач тавышына кыенып, туган якның назлы җилләрендә кардәшләрем белән серләшә үсәр идем. Туган туфрактан аерылуның авырлыгын аерылганнар гына белә. Сине, Коддус агай, Аллаһ минем хәлгә төшермәсен. Илсез, җирсез калырга Ходай язмасын. Үз йортыңда яшәп, балалар үстереп, үз түшәгеңдә, үз нигезеңдә, үз үлемең белән дөньядан китеп, үзегезнең алансуның чәчәкле, җиләкле зиратында ятарга язсын. Чиләктәге шымырт яфраклары шул рәвешле моңзарларын түктеләр. Менә шул Коддус, хатыны Нәзифә беренче улын тапкан көнне Акбырын чишмәсе буеннан алып кайткан ялгыз шымырт агачы быел беренче тапкыр чәчәк атты. Нәзифәнең сөт белән тулышкан күкрәкләрен суырып тамагы туйган Габделхәй
нәни шумырт агачының хуш ис таратып утырган ап-ак чәчәкләрен күреп, алпан-тилпән тәүге адымнарын атлап, агачка таба юл алды. Син әйтем, кил әле, күр әле, улыбыз тәпи китте дип сөенеп иренә дәште Нәзифә. Кара син аны, шымырт чәчәк атканда карлыгачлар улыбызга тәпи алып килгән түгелмесең дип, Куддус улын күтәреп угалды. Әттә, әннә, сәсәк дип чәчәккә үрелде улы. Әттә дигән сүз белән теле ачылды угыланның. Икенче балабызда угыл булыр, Алла теләсә. Имана җиребез артыр, диде Куддус. Халыкта шундый гыйбарә йөри. Баланың теле әттә дип ачылса, икенче бала угылан була имеш. Исәнме кырдаш дип малай белән исәнләшкәндәй, ап-ак чукларын тибрәтеп алды яшь шымырт агачы. Габдрахман хәлфә җиделе лампаның филтәсен күтәрә төште дә, Көлиш авылында яшәүче дусты Яковка хат язды. Друг мой Жәкәү, безне Себергә гонят. Без с тобой больше не увидимся. Мин сизәм, миңа обратной дороги нет. Жена Зухра скоро должна рожать. Уже с 8 месяцев курсаклы. 2 сыновей с собой заберу. Но кызым Нәфисәне спасти надо. Күрше авылдан сөрелгән Зиятдинның кызын там много мужики кишләгәннәр. Ей было всего 16. Она после в реке утопилась. Минем Нәфисәмә тоже 15. Я очень куркам за кызым. Хочу сегодня ночь отправить она к тебе. Ә син ничек тә отправляй дочку Үзбәкстанга. Онда минем женаның абыйсы Гыйниятулла очень большой большевик. Ул булышыр. Прошу, коткар минем баламны. Аны будут искать. Спрячь, сиңа тоже могут килергә эзләп. Знают, что ты мой дус. Бәхил бул дустым Жәкәү. Мин знаю, когда-нибудь бу хәлләргә конец килер. Без генә не увидим. Беренче минем душку Нәфису спаси. Хуш, бәхил бул. Габдрахман хәлфә хатны язып бетерде дә, кабат укып чыкты. Үзеннән агып төшкән күз яшьләре әле карасы да кибеп өлгермәгән хәрефләр өстенә тәгәрәп төшеп, хәрефләре юеш тап булып җәелделәр. Аннары ул Зөһрә янына килеп утырды. Хатыны сәке читенә утырган да, байып баручы кояшка карап, уйга калган. Аның сагышлы, уйчан, матур йөзендә әллә нинди әрнү, гаҗизлек, газап. Иренең иңнәренә кулын салуыннан сискәнеп китте ул. Шулай да йөзенә елмаю әсәре чыгарып: Син әйтәм, кемгә хат яздың? Әллә йыладың да инде? Карты малай бетеренмә. Әллә әнә Халисә кирип чыкканы. Авыл халкы җибәрмибез, ник тик торганда балаларыбызга белем бирүче хәлфәбезне Себер җибәртик. Куа башласалар, авылыбыз белән капка төпләренә йыгылып ук ятачакбыз. Җибәрәбезме соң? Шул хәлфәбездә укып чыккан ничә кеше указлы мулла булды. Тапканнар тоталарда җыен уңган булган кешеләрне Себер куалар. Җитмәсә, хатыны да менә-менә бала табарга тора диләр икән. Бер дә курыкма Зөһрә, әйтте диярсең, кумаслар. Суислары җитмәс дип әйтте. Алла бирсә, картым, акылларына килерләр әле. Менә шушы туачак балабыз хакына булса да калдырырлар. Менә кара җаным, ничек тибенә сабый. Якты дөньяга туасы килә дип, Габдрахманның кулын үзенең ишенә куйды. Иренең тамырлары бүртеп торган зур куллары астында дөньяга туарга талпынган нәни җан тибенә иде. Ирнең күрән күзләре тирәсендә сөйкемле генә җыерчыклар җыелып, күзләрендә елмаю әсәре күренде. Эй, балакаемла, әле бу дөньяга килгәч ниләр күрәчәгеңне белмисең шул. Белсәң, алай ашкынмас идең. Әле исән мин бу дөньяга килә алсаң, Аллага тапшырдык, диде ул төшенкелеккә бирелеп. Син әйтәм, алай дип әйтмәле син.
Анда да әдәм балалары яшидер бит. Бездә төшеп калганнардан түгел, яшәрбез әле. Балаларны саклап каласы иде. Рәшитебез бигрәк сабый. Камил исәйгән инде. Нәфисәсенә 15 тулды, җиткән кыз. Әле кичә шул Халисә инде. Ул бөтен авыл хәбәрләрен белә, әйтеп торганы. Лотфулла малайы Ярми, шул Нәфисә баскан эзләргә басып йөрсәң иде. Әгәр миңа кияүгә чыга калса, ул кызны сөрмиләр инде. Комсомолга кияүгә чыкса, сөрмәскә дигән закон бар икән. Әллә яучы җибәрәсе инде дип әйтә ди. Кит булмаганны. Ул Хөрәсән Лотфулла малайына кияүгә биргәнче Себергә китсен. Бигрәкләр дә булмаган ялганчы бәндәләр бит алар. Шулай карчык. Власть кем кулына күчте бит. Җыен надан, ялкау, бетле хәерчеләр кулына. Шаккатмалы хәл. Күршебезнең сөйләшүен күрәле син. Йортының терәвен санап бетерерлек түгел. Ничек өсләренә ишелеп төшми торгандыр яши торган йортлары. Сыерлары язын күтәрәмгә кала. Ул өйләрендәге таракан, мыжлап тора валлаһи. Казан кырына җыелып, ашларына төшеп интектерәләр икән. Хатыны Мөнәзәһә, ашка төшкәннәрен ничек җыеп бетерәсең? Мин аның вагыракларын алып та тормыйм дип әйтеп әйтәди. Шуларга хәтле кеше булып сөйләшәләр бит, мин сиңа әйтим. Ник ул тараканнар аларда бар, бездә юксың? Шул булмаган, ата ялкау галәүдә кеше булган. Безне куарга дип карар чыгарган көнне әйткәннәр. Габдрахман хәлфәләрне куып чыгарган көндә үк шулар өенә күчәрсең. Балаларың да ишле, өең дә өстеңә ишелергә тора, терәү өстендә терәү, Алла сакласын, харап була күрмәгез дигәннәр ди. Безнең намазлы, динле гүрнәчә кебек йортыбызны рисва итеп, шулар кереп утырыр микән? Аларга ярып тараканнар да күчәр инде. Үземнең күреп торганым бар, Казан капкачын ачу белән ашларына түшәмнән шыбыр-шыбыр таракан кыелганын. Ничек шулай фәрвәйсез яшәп буладыр, Алла сакласын. Алардан чыккач киемемне салып селектем, берәрсе ярып керә күрмәсен дип. Ярар, Аллага тапшырдык әтисе. Без күрәсен кеше күрмәс. Ходай Тәгалә кешегә үзе күтәрә алмаслык кайгы хәсрәт бирмәм дигән. Түзәрбез, чыдарбыз. Менә баламны исән саугына таба алсам, монысы кыз бала булырга охшаган. Рәшит Ташбаш ду килеп тибенә иде. Нәфисәм әкрен генә, ялкау гына йөрде. Бу бала да Нәфисә кебек тыныч. 4 ягы тәңгәл булып тусын инде, Раббым, бер Аллам. Аллага тапшырдык. Бигрәк шөбһәле шомлы заманга туры килеп торуын кара син бәхетсез уланның. Бигрәк имансыз чорга. Олай диме әтисе. Бәхете белән тусын, иманы белән. Бәлки калдырырлар әле. Белмим, булмас. Авыл халкы гына саклап кала алмас. Имеш, Теләчедән атлы гаскәрләр чакыртканнар ди. Әгәр халык күтәрелсә, аларны куып тарату өчен. Кеше сүзе генәдерме? Күрше Галәү сөйләп торган. Теләчедән ишетеп кайткан ди. Анысы ни эшкә тагын? Үзләре генә булдыра алмаслар дип куркалардыр. Синең юлга чыгасы әйберләрең әзерме? Җылырак киемнәреңне, бозылмый торган ризыкларыңны күбрәк куй. Юлда нәрсә буласын белеп булмый. Анда ойлар буе барырга туры килүе бар. Син әйтәм, җылырак туннарны, шәлләрне алып чыгып киттеләр бит. Яни үзенең җылы шәлен, әтинең тунын китерергә тиеш иде. Син югында әти килеп китте. Кичә әниегез йөрәк иянәге тотып, түшәккә ягылды. Бу хәсрәтне күтәрә алырмы белмим дип, бик ашыгып кайтып китте. Бахыркаем, әти шундый картайган. Минем белән тыныч кына сөйләшкән кебек булса да сизеп торам. Тавышы калтырый, күзләреннән яшь тамарга гына тора. Бала хәсрәте үзәкләрне өзә инде ул карчык. Алар да безнең өчен үзгәләнә бит. Ни хәлләр итмәк кирәк? Бер генә мыскалда гаебебез юк бит. Ни өчен? Ни гөнаһыбыз бар?
Минем балаларга сабак бирүемнән кемгә зыян? Шул булмаган Галәүгәме? Оятсыз. Әле сезне иртәгә иртән озаталармы? Синең өйгә күчәсе иде дип тора. Нә галәт төшкере. Аны әйтмичә калса ни була? Наданның гел надан инде. Синең оппак итеп юган идәнеңне үзенең пычрак чабатасы белән кирип изәр инде хәшәрәт. Кайгырма әтисе. Язмышыбызга шулай язылгандыр. Аллаһ Тәгалә җәзасын бирми калмас. Һәр кем үзе эшләгән гөнаһлары өчен үзе түли. Гамәлеңә карап бирермен дигән Хак Тәгалә. Гамәлеңә карап. Без синең белән әтисе кеше рәнҗетеп яшәмәдек, кеше хакын ашамадык. Әҗрен дә күрербез әле, Алла теләсә. Тик син генә исән була күр. Син исән булсаң, ничек булса да яшәрбез. Синең белән бер хәл булса, мин яши алмам. Хараплар гына булырмын. Синең белән Себердә дә кимхур булмабыз. Кулыңнан килмәгән эшең юк. Нәрсәгә тотынсаң, шуны булдырасың. Үзеңне сакла, әтисе, бик бетеренмә. Зөһрә шулай диде дә, Габдрахманның иңенә башын куеп елап җибәрде. Я Раббым, сабырлык бир, саулык бир. Балаларымны бәла-казаларга дучар итмә. Аның инде ничә көннәр буе иренә, кадерлесенә тыныч күренергә тырышып тыеп торган күз яшьләре ташып чыктылар да, Габдрахманның яшел кәзәкиенә тамып, юеш кара су тап булып җәелделәр. Габдрахман хатынын 16 ел буе гөрләшеп, сөешеп, бер-берсенә авыр сүз әйтмичә, һәр көннең кадерен белеп яшәгән кадерлесен куенына алды. Зөһрә, тукта, сабыр ит. Сиңа дулкынланырга ярамый. Синең әле миңа, үзеңә яисә Нәфисәгә охшаган нәни кыз алып кайтасың бар. Ул кызны синең белән иркәләп, сөеп үстерәсебез бар. Аңа хәтле тыныч булдың бит. Башны ташка арсаң да баш ярыла, ташны башка арсаң да баш ярыла. Ояларга оясы, кунарга кылгасы булмаган әтрәк әләмнәрне сөендереп юкка чыкмабыз. Бер җае чыгар әле. Ходай җан биргәнгә җүн бирермен дигән. Мин сезне бер кайчанда авыр хәлдә калдырмам. Бер кайчанда. Әйдә. Икенде намазын укып алыйк та, сиңа әйтәсе сүзем, киңәшем бар иде. Габдрахман чыпта намазлыгын, аның артына Зөһрә үзе суккан намазлыкны җәйде дә, бер артлы басып, икесе икенде намазын укыдылар. Озын-озак итеп дуга кылып намазлыктан күтәрелеп килгәндә, булдырда Хәбибулла карт белән Фәгыйлә карчык күренде. Хәбибулланың кулларында төенчекләр, Фәгыйләдә казан белән ниндидер ризык. Ризык кайнар күрәсең, карчык казанны тастымал белән ураган иде. Исәнләшеп керделәр дә, бергәләшеп утырып дуга кылдылар. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллага шөкер. Әлегә Аллага шөкер. Габдрахман белән Зөһрә башка әйтергә сүз таба алмыйча төртелеп туктап калдылар. Өйдә авыр тынлык урнашты. Әзерләнеп беттегезме, балалар? Хәбибулла карт төенчегеннән үзенең затлы тунын чыгарып кияүенә сузды. Синең тунны су буе ялкау Әдһәм малаена биргәннәр. Габдринең тунын юк бәягә генә Таргида сатып алдым дип әйтә, диде. Ярар, бабай, эсте тәнендә туссын. Ялкау Әдһәм малаеның ни гаебе бар? Ул алмаса башка кеше алган булыр иде. Ул ялкау Әдһәмнәрнең гомерләрендә дә андый тун киясләре юк. Шуңа күрә аларның кушаматлары да ялкау. Исең китмәсен, бабай. Мин синең туныңны да алмыйм. Әле көзгенә, кышка чаклы берәр җае чыгар, Алла теләсә. Менә Зөһрәмә әбинең мамык шәле, җылы жакеты әйбәт булыр. Киез итекләрне дә алырбыз. Себер хәтле Себер бит ул. Кит булмаганны кияү. Нинди алмау ди ул? Нинди алмау? Себергә тунсыз чыгарып җибәрәм диме? Аласың булгач аласың дип, тунны этә-төртә кияүенә бирде. Ярар, бабай. Мин сиңа бурычлы булып калмам. Бу булгавыр заманнар бер бетәр әле. Дөрестлек таш яра диләр.
Без дә әйләнеп кайтырбыз. Сталинга да бу башбаштаклыклар килеп ирешер. Бездәй гаепсез кешеләрне акларлар. Гаеплеләр җәзасыз калмас. Аллага тапшырдык. Шулай булса иде, кана, шулай була күрсен. Хәбибулла карт кулларын күтәреп, дуга кылган кебек битен сыпырып куйды. Барысы да бер-берсенең тынычлыгын бозмас өчен китү турында сүз кузгатмыйча, сөйләшмичә, тын гына утырдылар. Шунда Зөһрә, әйдәгез чәй ичеп алыйк дип урыныннан кузгалуга Фәгыйлә: "Эй, Алла кайгынамла. Онытылыплар торам лабаса. Онытылыплар торам. Сезнең вакытыгыз булмас дип сарык ите белән бәрәңге пешереп алып килгән идем. Әйдәгез әле, әйдәгез, ашап алыгыз. Балалар кайда Нәфисә? Рәшит, Камил" дип каударлана башлады. Ул арада Зөһрәнең ишек алдында йөргән балаларын ашарга дәшкәне ишетелде. Өстәлдәге киндер ашъяулыкка ризык тезгәндә, өйгә Нәфисә килеп керде. Кызның күзләре кызарган, матур йөзе суырылып калган. Шиеп бәйләгән ак батист яулыгы астыннан шулпылар таккан кара озын тылымнары күренеп тора. Карлыгач канаты сыман кап-кара нәзек кашлары, озын кирпекләре астыннан түгелергә торган моң тулы күзләре. Субханаллаһына дияселә, субханаллаһына. Өзелердәй нечкә биленә канәфер чәчәкләре чигелгән зәңгәр су алъяпкыч япкан. Бал итәкле куе зәңгәр күлмәгенә зәңгәр су җирлеккә шәмәхә канәферләр төшкән алъяпкыч шундый килешә үзенә. Бу матурлык татар кызларында гына була торган садәлек, сафлык, мөлаемлык. Әби бабасы белән кул биреп күреште Нәфисә. Артык сүз әйтмичә генә өстәл читенә килеп утырды. "Малайлар кайда?" дип сорады Габдрахман. "Ник ашарга кермиләр?" Камил дуслары белән саубуллашырга китеп барды. Рәшит кайдадыр йөри. Ташлыкта ташбаш сүзәдер әле. Дус малайларына: "Без иртәгә атка тиялеп җир читенә чыгып китәбез. Сез анда бара алмыйсыз" дип мактанып тора иде, диде Нәфисә. "Сабый, нинди сәфәргә чыкканын белми шул әле. Әйтеп күңелен төшермәгез инде. Сәфәр чыгам дип куанып йөрсен. Юлга чыккач үзе аңлар әле." Хәбибулла картның тавышы сынып калтырап китте. Бу сабыйлар шундый хәлгә дучар булыр дип кем уйлаган? Кемнәрнең башына мондый вахшилекне күрермен дигән уй килсен. Раббым, бер Аллам дип, башын учлары белән тотты да, тавышсыз гына үксеп елап җибәрде. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Бу күренеш картның гаҗизлектән калтырана елавы, үзләренең эшләрендә ут ялкыннар кайнап торса да, бер-берсенә авыр булмасын дип тыныч булырга тырышкан һәммәсенә дә тулып ташырга торган буаны йырып җибәргән кебек тәэсир итте. Иң беренче Фәгыйлә кызын кочагына алып: "Балакаемла, бәгыркәй генәм, ничекләр түзәрсең? Мин ни хәлләр итим, дәрьяларга агып китимме? Җаным, балаңны ничекләр итеп табарсың? Соңгы көннәреңне йөрисең бит инде. Я Алла, нинди гаепләребез бар" дип, такмаклый үксеп елап җибәрде. Әнисе кочагындагы Зөһрә: Әни җаным, нишлик? Ни хәлләр итик? Нишләпләр генә бетәрбез? Күрешүләр булмас инде. Бәхилләр генә була күрегез. Исән генә була күрегез. Озакламаслар, сезгә дә килеп ябышырлар. Кытырган эт кебек бит алар. Кытырган эт кебек" дип тәкрарлады. Өстәл читендә утырган Нәфисәнең яңаклары буйлап күз яшьләре тәгәри. Ул аларны сөртеп тормый. Күз яшьләре ап-пак мәрмәр сыман озын матур муеныннан зәңгәр су төстәге шын ташлардан тизелгән муенсасына агып төшә. Ул үксеми. Бу аның шын татар кызларында гына була торган самими бер сабырлык белән үзенең язмышына буйсынуымы, гомеренең шулай бөтенләй дә ул аңламый торган якка китүе белән килешүеме, билгесез иде. Иртәгә китәсе, бөтенләйгә китәсе,
ул кала. Көн сайын алар урамыннан аны күрер өчен, Нәфисәнең тәрәзә каршыннан гына булса да үтәр өчен, кыз йөргән сукмаклардан гына булса да узар өчен, әле Нәфисә белән юньләп бер генә сүз дә алышмаган. Ләкин инде Шишмә буенда әллә ничә тапкыр ялгыш кына очрашкан Солтан Гәрәй кала. Ике арада ниндидер нәфис җепләр әллә кайчан сузылган. Шул нәфис җеп икесенең йөрәген бәйләп торсын өчен, Нәфисәнең сандык төбендә оппак батист ситсыга кыңгырау чәчәкләре чигеп, киләсе ел сабан туенда бирер өчен әзерләп куйган кулъяулыгы ята. Шул кулъяулыкны Нәфисә бүген ничек булса да аңа тапшырырга, бүләк итәргә тиеш. Тик ничек? Кем аркылы? Ул Нәфисәне аңлармы? Ятсызга санамасмы? Себергә куылган Хәлфә Габдрахман кызыннан егет истәлеккә кулъяулык алырмы? Нәфисә әле моны белми. Тик аның үзе дә ни икәнен аңламаган саф йөрәге шуны тели. Ярсый, дулый таләп итә. Кыз әле күрешә дә алмыйча аерылуны күз алдына да китерә алмый. Әнә ул бүген дә Нәфисәләр урамын 2 тапкыр урады. 2 тапкыр кайрылып карады Габдрахманнар тәрәзәсенә. Нәрсә күрәсе килде? Соңгы тапкыр Нәфисәнеме? Энесе Камилгә әйткән бит. Синең минем кайниш буласың киләме дигән. Әгәр минем кайниш булсаң, мин сиңа 2 җәпле пәк алып бирәм дип әйткән. Балык кебек ясалган кызыл сөяк саплыны. Шул сүзләрне 6 яшьлек малай кичке чәйгә утыргач әти-әнисе алдында әйтте. Әти, кайниш ни дигән сүз ул? Миңа түбәнешнең Солтан Гәрәй абый, әгәр минем кайниш булсаң, мин сиңа 2 җәпле сөяк саплы кызыл пәк алып бирәм диде. Әгәр мин аңа кайниш булсам, син ни диярсең? Шул чакта Нәфисә өстәл читендә чәй ичеп утырган җирендә җир ярылса җир тишегенә кирип китәрдәй булган иде. Улым, әле сиңа кайниш булырга иртәрәк. Солтан Гәрәй кебек егеткә кайниш булсаң да ярый анысы. Шәп нәсел баласы. Эшчән, уңган, укымышлы егет. Тик сиңа кайниш булырга иртә әле, улым. Иртәрәк. Нәфисәнең йөрәгенә сары майлар булып яткан иде ул сүзләр. Быел пешән ишелеп уңды. Пешәнгә төшәр көнгә кыз киленчәкләр бик ныклап әзерләнделәр. Өр-яңа күлмәкләр, алларына кайып матур чәчәкләр чиккән алъяпкычлар тектеләр. Нәфисә зәңгәрсу алъяпкычының күкрәгенә һәм итәгенә чигәсе канәфер чәчәге өлгесен Нәҗми Инсафы хатыны Өммегөлсем апасыннан алды. Шул бизәкне йөрәгендә бөреләнеп кенә килә торган мәхәббәт хисләрен бер кемгә дә, хәтта әнисенә дә сөйли алмый торган яшерен серләренә үз нурларын кушып, төрле тамбур җепләре белән чикте. Канәфер чәчәкләре язгы ит үрендә үсеп утырган шәмәхә канәферләр кебек күз явын алырдай булдылар. Әнисе, авылда атаклы тегү-чигү остасы Зөһрә, «Һай кызым, кулларыңнан куан, бигрәкләр дә матур булган. Син миннән дә уздыргансың. Тәмам агачтан үзеп алырдай канәферләргә охшаганнар» дигән иде ул чакта. Әнисе беләмени соң кызының канәферләргә нинди хисләр кушып чиккәнен? Ул Нәфисәнең сандык төбендә кыңгырау чәчәкләр чигелгән кулъяулыгы ятканын да белми. Алай дисәң, ана күңеле сизенми калмас. Бер көнне әтисе барын да әйтеп салды. Бу Габделгазиз улы Солтан Гәрәй илләдә ару, ипле егет булып үсеп җитте. Үткән елны пешән өстендә сакланыплар карап тордым үзенә. Кайырып чаба пешәнне. Пакуслары тип-тигез, калын. Үткән ел берсе дә аның артыннан җитә алмады. Иң беренче булып керә дә, кешедән күп алда Айбатау итәгенә барып чыга. Габделгазиз дә яшь чагында шулай бик оста чаба торган пешәнне. Бер кемгә дә баш бирмәде. Шулай инде, балалар ата-анасына охшап туа. Юкка гына атасына карап улын кыш, анасына карап кызын кыш димәгән борынгылар. Әнә Лотфи улын карасин. Лотфулласы да әдәм рәтле булмады. Ярмиедә нәк атасы,
ялкаулыкның шигенә чыккан. Әнисе дәшмәде, ләкин кыз бу сүзләрне күңеленә салып куйды. Димәк, әти әнисенә дә ошый бу егет. Әнисе куе зәңгәр төстәге җиңел тукымадан бал итәкле күлмәк текте. Эй, куанды инде кыз. Шул киемнәрен киеп шишмә суына барырга күпме генә талпынса да түзде, сабыр итте. Бу бәхетле минутларын пишән өстенә калдырды. Әтисе җиңел генә тырма ясады да, аны зәңгәр сары төсләргә буяп та куйды. Мә кызым, бу тырма үзе пишән тетәрдәй җиңел матур булды дип кызына тоттырды. Инде яңгыр гына яумасын, көне генә ару торсын. Бу атнада Ялантау болынына төшәргә булдылар. Бүген иртәрәк ятып йокла. Иртәгә иртүк яктыра башлау белән төшәрләр пишәнгә дим. Үлән чыклы вакытта пишән һәйбәт чабыла. Хатын-кызларда ир-атлар белән бергә төшәрләр дигән иде әтисе. Нәфисә йоклый алмыйча интеге бетте. Әллә нинди бер татлы хис йөрәген рәхәт авыртырып бимазалады. Урамда инде әтәчләр кычкырган, атлар кешнәгән, кешеләр сөйләшкән тавышлар ишетелә башлаганда гына кыз йокыга куерып, кирфекләренә йокы эленде. Ул ара әнисе килеп кызын уятты. Тор кызым, соңга калып кеше алдында рисвай була күрмә. Абруең төшә күрмәсен. Бер кеше теленә керсәң, дәрәҗәңне күтәрү бик авыр булыр. Бигрәк тә кыз кешегә. Нәфисә килеп җиткәндә кешеләр шактый җыелган. Ат арбаларына тезелешеп утырганнар иде инде. Чалгыларын, тырмаларын өскә күтәреп тоткан егетләр һәм кызлар Нәфисәне үз яннарына чакырып алдылар. Аллакаем гынадырла, ул япкычың, күлмәгең, Нәфисәкәй. Шул кадерләне иң ахшарсың икән. Ничекләр итеп кайып чиккәнсең бит, билләһи. Әллә ул канәферләрне үй түрегездәге бакчагыздан үзеп алып, ул япкычыңа беркетеп куйдыңмы? Субханалла, күзләребез генә тия күрмәсен. Элкәнрәк апалар шулай яратып каршылады Нәфисәне. Алдагы атта утырган гармончы егет тальянын сузып җибәрде. Аңа ир егетләр кушылып, җыр суздылар. Егетләргә хатын-кызлар кушылды. Тәртә башларына кызыл башлы сөлгеләр бәйләнгән, кыңгыраулар тагылган атларда кара кәләпүшләр кигән егетләр, аллы-гөлле күлмәк алъяпкычлар кигән, башларына шиеп ак батис чиккән яулыклар япкан киленчәкләр, кыз-кыркын, инде олагая башлаган хатыннар, Алансу урамын шаулатып, гөрләтеп, Урыстау өстеннән кояш күтәрелеп кенә килгәндә, Ялантау болынына зур ташкын булып агылдылар. Авыл урамы Сабан туй көннәрен хәтерләтте. Барысына да рәхәт иде. Шундый рәхәт иде. Пешәнчеләргә атап суйган сарыкны зур казаннар белән шишмә суына утыртып куйдылар. Элкәнрәк апалар өйләгә аш су әзерләргә калды. Калганнары Мишә буена Айбатауга таба киттеләр. Ул болындагы хуш ис китмәле инде. Шык тамчылары иртәнге кояш нурында җиргә сибелгән асыл ташлар кебек җемелдәштеләр. Өстереп кышлар сайрый. Уен көлке, җыр. Нәфисәнең икенче тапкыр пишәнгә төшүе. Кыз-кыркын берсен-берсе уздыра күлмәк алъяпкычларын мактыйлар. Абау җанашымла, бу күлмәгеңне кем текте? Җиңнәрен ничекләр итеп утырткан? Бал итәге әллә 3 катлы инде? Ситсысы бигрәкләрдә затлы, чәчәкләре тире кебек. Синең алъяпкычың соң, канатларың гына күр, ак күгәрчен канатлары шикелле. Ләкин кызларның күзләре Ялантау кырыннан рәт-рәт итеп басып алдырып пишән чабучы ир-атларда. Алар кыр казлары кебек тезелешеп, мускулларын уйната инде беренче пакусларына кирип баралар. Артта калырга ярамый, чөнки синең артыңнан ук шаш-шыр итеп икенче чалгычы килә. Чалгы тавышы ашык хурга калмады сыман. Пишән өсте яшь җилкенчәкнең сыналу вакыты. Монда сиңа авылның 1000 карашы төбәлгән. Сине күзәтә. Җитү кызларның әти-әнисе егетләрне күзләсә, Иләнердә егетләре булган әти-әниләрнең күзләре җиткән кызларда. Бу кыз ниндирәк? Уңган булганмы?
Жыбытқы түгелме? Бик шытлыкланмыймы? Кием салымы ничегрәк? Солтангәрәйнең әнисе Миңлебану түти дә шулар арасында кайнаша. Өлкәнәя башлаган хатыннар белән бер рәттән чалгычлар артыннан пишән тетәргә пакуска кереп барганда, ул Нәфисәнең иңенә кагылып, кеше ишетмәслек тавыш белән әйтә куйды. Кызым Нәфисә, менә бу беренче пакуска кер әле. Синең арттан башка кызлар тезелер. Без хатыннар соңрак керербез. Нәфисә инде әллә кайчан Солтангәрәйнең беренче пакуста икәнен шәйләп өлгергән иде. Иптәшләреннән бер-ике адым алдарак мәһәбәт гәүдәле егет аякларын айырып баскан да, киерелеп пишән чаба. Белә микән ул Нәфисә күңелендә нинди хисләр уятканын? Беләдер. Әнә, чалгы янаганда артына әйләнеп карады да, Нәфисәне күреп елмайды. Әллә булай гына, әллә кызны күреп. Нәфисәгә исә бу елмаю, әйдә җәһәтрәк, мине куып җит тә миңа якынрак булырсың дип әйткән сыман тоелды. Менә ул тырмасы белән тиз-тиз итеп җиләк кебек хуш исле болын пишәнен тетә, тарата башлады. Шулай кояш төшлеккә күтәрелгәнче, намаз вакыты җиткәнче эшләделәр. Болында чалгы янаган, бер-берсенә шаярып дәшкән тавышлар яңгырап торды. Илә вакыты җиткәндә Ялантау чишмәсе буеннан тәмле сарык шулпасы исе килә иде инде. Бу ис болын чәчәкләре исенә, яңа чапкан пишән исенә кушылып, инде ашыгырга өлгергән өмәчләрне ымсындырып, әйдәгез, тирләгән бит кулларыгызны юыгыз да чишмә буена җыелыгыз дип үзе чакырып тора кебек. Аш пешерүчеләрнең чакыруы да кирәкми иде. Егетләр чалгыларын үзләре чыгып өлгергән пакус башларына куйдылар да, мишәгә су кыйнырга төшеп киттеләр. Берәм-берәм елганың тын гына, акрын гына агып яткан суына чумдылар. Аларның кояшта янган тәннәрендә су тамчылары җимелдәште. Тын елга буе уен-көлкегә, шау-шуга күмелде. Кыз-кыркын, яшь киленчәкләр исә мишәнең борылып, чакрак тауга таба аккан ярына, кеше күзенә күренми торган аулаграк урынына, тирә-юне куе таллыклар белән капланган ташлык ягына таба юнәлделәр. Җилсез тымызык көндә су купшы бөдрә таллар каймап алган илаһи бер моң булып, кай чагында уйнак балыклар сикергәләп көзгесен ватканга үпкәләгән кыяфәт чыгарып, тын гына агып ята. Ниндидер кошлар суга тияр-тимәс кенә яшькелт карасу канатлары белән җилпенеп очып узалар. Илаһи бер матурлык, тынлык. Күзне иркәләп, ефәк канатлы күбәләкләр оча. Алар шул кадәр күп, төрле-төрле. Аклары, чуарлары, зәңгәр сулары, канатларына крән сипкелләр сибелгәне. Нинди генә юк валлаһи. Ташлык янында мишә киң борылыш ясап, Янсуар тау тирмән якларына таба борылып ага. Шунда инде ул менә дигән кыйыны урыны. Яр буйлары ак сары кумлык, рәхәтләнеп кыйын. Кызларның салкын суга кереп чыркылдашканы чакрактау маңгаена бәрелеп үзләренә кире әйләнеп кайта. Мәликәү, әйдә кер! Башта гына салкын кебек ул су, кергәч зеррәдә рәхәт, җанга шифа. Нәфисә, әйдә теге каенга таба йөзик әле. Нәфисә чалкан ятып йөзеп китте. Аның бу чыршудан арырак китәсе, күктә ара тирәгенә агып барган болытларга карап, хыялларын үз иркенә җибәрәсе, ялгызы гына каласы килә иде. Солтангәрәй дә шушы мишә суында, күзне иркәли торган зәңгәр күккә карап, кояшта янган көчле беләкләре белән суны ярып йөзәдер. Нәфисәгә икесе бергә кыйынган мишә суы да шул кадәр якын. Әйтерсең елганың салкынча суы түгел, Солтангәрәйнең көчле куллары мишәнең шифалы суына әйләнеп кызны иркәли, назлый. Кояш нурлары исә чалкан ятып тын гына йөзеп баручы кызның йөзен, су тамчылары кара бәрхет өстенә сибелгән асыл ташлар сыман чәчрәп бизәгән, чигә тирәләре бөдрәләнеп торган кара чәчләрен иркәли. Нәфисәнең мәхәббәт утында янган кигән йөрәгенә исә бу кояшның җылы нурлары
акрын гына, назлы гына искән туган як җиленең йөзенә кагылып китүе, Солтангәрәйнең җылы тынының, назлы иреннәренең иркәләвенә тиң. Суга сусаган елак таллар су эчәргә мише суына назлы чукларын игәннәр. Яр буенда оя булып үсеп утырган төнбөекләр сусыл сары күзләрен кояшка төбәгәннәр. Йөрәктә әллә нинди бер талпыну, ашкыну. Сөюгә сусаган җан тилмереп нидер көтә. Дулый Нәфисәдән нәрсәдер таләп итә. Нәфисә шулай үз уйларына уелып, акрын гына мише суында йөзә, шактый ерак киткән булып чыкты. Су кыйынучы кызлар исләренә килеп, «Ай, Алла кайгынам! Нәфисә юк бит! Әллә Ходаем упкынга эләгеп хараплар булганмы?» диештеләр дә, куркашып хәләнә кызны эзли башладылар. «Нәфисә! Син кайда? Әйдә әбәт ашарга барабыз!» Шул рәвешле дөнья бетереп кычкырган тавышлар яңгырап торды. Кыз да уйларыннан арынып, агымга каршы кылач салып йөзеп китте. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Ялантау чишмәсе буенда өмәчеләр тезелешеп утырган. Һәр кайсының кулында үзләре белән алып килгән төрле кыш табаклар. Әле кичә генә пешерелгән хуш исле зур түгәрәк икмәкләрне тау хәтле итеп әллә ничә җиргә өеп куйганнар. Бал исләренә өеп утырган болында яңа чапкан пешән, аллы-гөлле чәчәкләр исенә яңа пешкән шулпа исе, икмәк исе кушылып, үзенә күрә бер төрле бәрәкәтле муллык исе хасил иткән. Бергә иңне куеп эшләгәннән соң җыйнаулашып тәгам җыю өмәчеләрне әллә ничек бер туганнар кебек берләштергән, якынайткан. Нәфисә дә ара-тирә кеше сизмәгәндә егеткә күз салгалап кызлар янына, Ялантау чишмәсе буендагы кояшта җылынган яссы ташка килеп утырды. Солтангәрәй дә кызга карап ала. Менә аларның күз карашлары кисеште дә, егет Нәфисәгә сизелер-сизелмәс кенә күз кысып алды. Аппак тешләрен балкытып елмайды. Әллә Нәфисәгә генә шулай тоелды. Ул да аңа елмаеп җавап бирде. Бу аларның сүзсез аңлашуы иде. Кыз бит очларының кызара башлавын тойды. Җанына дулкын булып ләззәтле җылылык тулды. Икесенә дә рәхәт, шиксез рәхәт иде. Аллага шөкер, Солтангәрәй дә аңа битараф түгел ахрысы. Пешән чапканда да пакуслар өстендәге кызарышып яткан җиләк шемнәрен җыеп, гөлләмә ясап Нәфисәгә тоттырды. Нәфисә, шундый да кызарып пешкәннәр, җиләк чат балгына дигән иде Солтангәрәй аның күзләренә карап. Мә, син дә уз ит әле. Болын пешәне чат җиләк. Гел җиләк таптап йөрим, гел җиләк таптап. Кызганыч аяк астында изелә шулалар. Менә шул бәхетле көннәрне бүгенгедәй хәтерли Нәфисә. Алар сагынып искә төшерергә генә калыр дип кем уйлаган? Әле генә иде бит ул пешән өсте. Күптән түгел генә бөтен авыл халкы бер туганнар кебек иде. Әнә ул пешән искертләре моңаешып, инде азрак саргаешып тезелеп утыралар. Азрак кына курпы үсә төшкән болыннар да моңсу, сагышлы. Нәфисә әби бабасы һәм әти-әнисе белән табын янында утырганда шуларны уйлады. Аның җанын, тәнен ут сагыш уратып алган. Күңелендә әллә нинди төшенкелек. Әби бабасы да әллә ни сөйләшердәй сүз таба алмады. Азрак тынычлана төшкәч, дуга кылдылар да, әбисе, кызым, юлыгызга баллы төш пешерим әле. Әтиегез ат казылык әзерләп куйган иде. Кичкә сезгә килеп кунарбыз дип кайтып киттеләр. Нәфисә дә акрын гына урыныннан кузгалды. Өйдән чыкканда кыз, әни, әле иртәгә иртән дә чәй эчәсе бар. Әбиләр дә монда куна килмәкчеләр. Чәй суына барып килимче дип сорады. Кызым, кисмәкләрдә су күп бит әле. Кемгә дип ташыйсың ул суны?
Безнең йортта каласы шул галәү әтрәк әләмнәргәме? Ялантау шишмәсе белән соңгы тапкыр хушлашам дисәң генә инде. Барасың килсә барсың, үзеңә кара дип, кызына ризалыгын бирде Зөһрә. Ана йөрәге барысын да аңлый иде. Кызы суга бармый. Соңгы тапкыр Габделгазиз улы Солтангәрәйне күреп булмасмы дип өметләнә. Әгәр Солтангәрәйдән яучы килсә, кызын биреп кенә калдырырлар иде кана. Тик аларның да хәлфә кызын аласлары килмәс шул. Заманы ул түгел. Элегрәк булса, аның Алиһәдәй кызына 100 яучы килер иде. 100. Нәфисә чиләкләрен киянтәсенә элде дә, Ялантауга таба атлады. Соңгы тапкыр шишмәгә килә. Шелтер-шелтер җырлап, моңланып агып яткан көмеш сулы шишмәгә башка килә алмас. Түбәсенә ярымай килеп куна торган Ялантау буена кичке уенга да чыкмас Нәфисә. Ул әллә кайдагы тайга урманнарында, йортсыз-җирсез, ачлы-туклы зимләнкеләрдә яшәр. Әле күрше авылдан куылганнар шулай дип язганнар ди. Юлда барганда балабыз авырып үлеп калды. Атна буе утларда янып ятты да, күзләрен мәңгелеккә йомды балакаем. Юл буенда күмеп калдырдык уланны. Юл буйлап андый кызыл кара туфраклы каберләр шактый. Олаулар күп. Башыннан ахыры күренми. 2 яше генә тулган иде баламның. Исламия апагы стилермәсә ярый инде. Тора-тора да балам җаным дип бәргәләнә башлый. Ай буе олауларда бардык. Мондагы ширкигә түзәр әмәл юк. Барыбызның да битләребез шишенеп, күзләребез Кытайларныкы кебек тар сызык булып кына калды. Җир казып кирип, землянкеләрдә торабыз. Монда яши торган түгел. Нәфисәнең әнисе нишләр? Менә сабыйлары туарга тора. Я Раббым, ниләр генә күрербез, нишләп кенә бетәрбез? Шул авыр уйлар белән чиләген улакка куеп су алып торганда, Нәфисәнең иңеннән киянтәсен күтәреп алдылар. Кыз сискәнеп китте. Бу ул иде. Солтангәрәй. Нәфисә, мин синең киләсеңне белдем. Инде ничә көн шишмә буена килгәнеңне көтәм, диде егет. Күрми калам дип котым чыкты. Әйдә качабыз, Нәфисә. Кеше эзләп таба алмас җирләргә качабыз. Мин синең белән Себер китәргә дә риза. Миңа башка беркем кирәкми. Тик син генә кирәк. Яратам мин сине, җаным. Әйдә бүген төнлә белән мин сине урлап алып китәм. Әгәр комсомол булсам, өйләнсәм, сиңа тимәсләр иде. Тик минем комсомол буласым килми. Без синең белән болай гына качык. Башта Казанга, аннан соң күз күрер. Солтангәрәй, диде кыз. Минем шишмәгә килүем дә сине күрер өчен генә иде. Минем дә йөрәгемә син бик якын. Ләкин бер ни эшләп булмый. Безнең аркада син дә харап була күрмә. Кирәкми. Безне бетерүләре дә бик җиткән. Менә бу кулъяулыкны сиңа дип кенә чиккән идем. Истәлеккә сакла. Мин сине бер кайчан да онытмам, җаным. Бер кайчан да. Күңелем түрендә гел син булырсың. Без башка күрешә алмабыз. Инде хуш. Берәрсе күрә калса, әллә ниләр сөйләрләр. Хәлфә кызы белән сөйләшеп торды дип, сине дә гаепле күрмәсеннәр. Башкайларыңны гына бетерерләр. Безгә күрешүләр юк инде ул. Бәхил бул, җаным. Бәхетле бул. Кыз күз яшьләрен тыя алмыйча, киянтәсенә чиләкләрен элде дә авылга таба атлады. Солтангәрәй дә күзләренә яшь тулып, Ялантау буендагы яссы ташка барып утырды. Һәм Нәфисә бүләк иткән зәңгәр кыңгыраулы кулъяулык белән күзләрен каплады. Кулъяулыктан әллә нинди хуш ис, Гөлҗиһан сабыны исе, болын чәчәкләре исе килә иде. Кызы суга чыгып китүгә, өйгә Габдрахман керде. Син әйтәм, кеше югында синең белә киңәш табыш итәсе сүзем бар иде. Тыныч кына тыңла әле. Син ни дисәң шулай булыр. Син ана кеше. Ана күңеле сизгер була ул. Барысын да тоя. Миңа кичә күрше мин ислам сөйләп торды. Габдрахман ди. Иллә дә кызың матур, сылу инде. Бер кашык су белән кабып йотарлык билләһи. Әле күрше авылның Зиятдин кызында, теге ярты ел элек сөрелгән Зиятдинне әйтәм.
Бигрәкләрдә матур, зифа буйлы булган дип әйтеп әйтәләр иде. Шуның кызын Себердә әллә ничә мужик җыелышып көчләгәннәр. 16 яшь кенә булган сылу бикәгә. Шул әле балалыктан да чыгып бетмәгән кызның башына җиткәннәр. Зиятдин суга гына дип чыгып киткән кызын эзләп чыкса, каршысындагы күрше землянкәдә торучы урыс малае әйткән: "Там Соню какие-то 3 мужика в тайгу потащили. Вот в ту сторону, она кричала" дип күрсәткән. Әтисе килеп җиткәндә кыз аңсыз булган. Зиятдин канга баткан кызын өенә күтәреп алып кайткан. Шуннан соң аңына килгәч кыз әтисенә: "Кит, кит тимә миңа, зинһар, кагылма, син кем?" дип землянка пычмагына барып сыенган ди. Гакылына зыян килгән кызының. Бер айдан соң кызының гәүдәсен икенче авылда яшәүче сөрелгәннәр табып алганнар. Елгада балык тотучы малайлар янына, яр кырыена үзе калкып чыккан. Шундагы сакчылар көчләгәннәр дип сөйлиләр. "Мин сиңа шундый киңәш бирер идем, күрше. Кызыңны ничек булса да монда калдырырга тырыш. Кайда булса да калдыр. Бу кадәр сылуга күзләре төшми калмас. Ул кабахәтләр бетерерләр балаңны. Монда үз илендә дигәндәй ничек булса да яшәр. Әнә Бәлшәвик Гыниятулла янына Үзбәкстанга җибәр. Анда аны зур Бәлшәвик диләр бит. Җаен тап." Син ни әйтерсең, әнисе? Мин Көлиштә яшәүче Җәкәүгә хат яздым инде. Әгәр Нәфисә риза булса, аны бүген төнлә үк озатырга кирәк. Куркыр инде. Бүреләр кыш көне генә кешеләргә ташлана. 2 аяклы бүреләр кулында мәсхәрәләнгәнче дим. Урыстау итәгеннән Әрәмә буйлап барасы инде. Төне дә караңгы, куркыныч. Урманда ниләр булмас кыз балага. Зөһрә: "Һай балакаем, ул кыз бала ничекләр итеп түзде икән? Хараплар гына әйткәннәр муеннары асларына килгере. Нинди ана тапты икән ул җир битләрне? Хатын кыз тапмагандыр" дип, күзләрен кулындагы тастымалы белән каплап, үксеп елап җибәрде. "Елама, әнисе. Безгә ул вәхшиләрдән үзебезнең кызыбызны, Нәфисәбезне коткарырга кирәк. Мин әйткән фикергә син ни диярсең? Кайнагага Гыниятуллага кичә үк хат яздым. Әгәр Җәкәү Үзбәкстанга җибәрер бер әмәлен тапса, иншалла, кайнага бер җаен табар, үз канат астына алыр. Исәни мин генә Көлишкә барып җитүе кирәк. Җәкәү ул дус ишле кеше. Казанда да әшнәләре күп. Әллә Аллага тапшырабызмы? Син ни диярсең, әнисе?" дип, Габдрахман хатынының иңнәреннән кочып алды. Зөһрә зур кара күзләрен тутырып тәрәзәгә карап тора. Иренә ни дип җавап бирергә белмичә газаплана иде. "Әгәр китсә, иманым камил, без башка күрешә алмаячакбыз. Без, Габдрахман, кызыбыздан мәңгегә аерылачакбыз. Ничек итеп кыз баланы караңгы төндә бер үзен кар урманнар аша чыгарып җибәрик? Аны бар дип көтәргәме, әллә юк дипме? Алла кайгынамла. Шуның өчен 9 ай буе йөрәк астымда күтәрепләр йөрдеммени? Күз нурларымны түгеп, йокысыз төннәр үткәрдемме? Кызымнан башка ниләр эшләрмен? Сагыну сактауларга ничекләр итеп түзәрмен? Эй бәхетсез кәемле! Ак биләүләргә биләгәндә бәхетең булсын дип әйтмәдем микәнни? Алай дисәң, Себерләргә китеп мәсхәрә булганчы, абыйсы янына Үзбәкстанга китсә азрак өмет тә бар кебек. Син әйтәм, җибәрик соң дип, Зөһрә сулкылдап елый-елый Габдрахманның күкрәгенә капланды. Үзе һаман бу аерылышу мәңгегә дип өзгәләнде. Бу турыда ничекләр итеп Нәфисәгә әйтергә? Ул риза булырмы? Зата барырга ышанычлы кешесе дә юк ичмасам. Алар ирле хатынлы шул турыда уйлап кайгырдылар. Нәфисә исә үзен гаҗәеп тыныч тотты. Бу хәбәргә әллә ни исе китмәгән кебек. Нишләмәк кирәк? Язмышың шулай булгач, берни кылыр хәл юк.
сез нәрсә әйтсәгез шулай булыр дип, кеше якка чыгып китте. Аның сыктап, үкси елаган тавышы ишетелеп торды. Кызы янына керергә җыенган Зөһрәне Габдрахман туктатты. Кермә әнисе. Елап йөрәген бушатсын. Кыз баланың күңелендә ни булмас? Зөһрә кызының әйберләрен Себергә алып барасы кием салым арасыннан аралый башлады. Габдрахман исә шымарып беткән күн янчыгыннан Җәкәүгә тапшырырга дип акча әзерләде. Әле Гыйниятулла кайнагасына барып җитәргә дә шактый расхут чыгар дип уйлады. Төнге сәгать 12дә кызларын озатырга тәгаенләп куйдылар. Нәфисә галошларын, йон-ыек башларын аягыннан салып, инешне аркылы чыгам дип торганда, төн карасын йыртып, таллыклар арасыннан Солтангәрәй килеп чыкты. Тукта, Нәфисә, су салкын. Хәзер мин сине теге як ярга үзем чыгарып куям дип, кызның рөхсәтен дә сорап тормыйча, Нәфисәне төенчеген ие белән бергә күтәреп алды. Нәфисә бер сүз дә әйтергә өлгермәде, үзе дә сизмәстән ике кулы белән егетнең муенына уралды. Солтангәрәйнең көчле кулларында кыз үзен яклаучысыз нәни бала кебек хис итте. Әлеге урында тереклек елгасы шактый тирән һәм киң булып ургылып ага. Ләкин бу да Солтангәрәйнең аяклары астында су чупылдавы да әкияти серле хисләрдән исергән ике гашыйк йөрәкнең дөп-дөп итеп тибүен баса алмады. Абау, Нәфисә, син бигрәкләр дә җиңел икәнсең ләбаса, күбәләк кебек. Нәфисә дәшмәде. Ул дәшәрлек хәлдә түгел иде. Солтангәрәйнең җылы тыны аның муенын кытыклый. Менә егетнең кайнар иреннәре кызның иреннәре белән кушылды. Тереклек суы агуыннан тукталгандай булды. Акмый торыйм әле. Бу ике саф йөрәкнең соңгы төннәренең серлелеген, беренче һәм соңгы үбешүләренең ямен битермим дип уйлады булса кирәк елга. Нәфисәнең исә Солтангәрәйгә күтәрелеп карарга да ояла торган кызның йөрәге күкрәк читлегенә сыеша алмыйча тибә. Ул инде үзенең әллә кайларга китәсен дә оныткан. Күңеле тулып, күз яшьләренә егетнең йөзен чылата. Рәхмәт сиңа, җаным. Мин сине мәңге онытмам. Гомерем буйларына гел күңелемдә йөртермен дип пышылды иде. Елга аръягына чыгып җиткәч тә, егет кызны кулларыннан төшермичә озак кына күтәреп барды. Солтангәрәй, төшер инде. Арыгансыңдыр, диде кыз. Юк, Нәфисә, мин сине гомерем буе күтәреп барырга да риза. Гомерем буе, актык сулышыма кадәр. Тик син генә янымда бул. Була гына күр, җаным, яме? Солтангәрәй кызны җиргә бастырып куйды да куенына алды. Алар икесе дә сулыш алырга да куркып, озак басып тордылар. Күңелләрендә ярсу, дәрт. Бу минутларда мәхәббәт диңгезендә йөзгән бу икәүнең алда ниләр күрәселәре турында уйлыйсылары да килми иде. Камил синнән хат китергәч, акылымнан шашам дип торам. Ничекләр генә башың эшләп энекәшеңне җибәрәс иттең, җаным. Караңгы булганны көчкә көтеп җиткердем. Көн үтми интектерде. Дилбегә буе булды, валлаһи. Әле ярый башың эшләгән, карадан киенгәнсең. Аклы киемнән булсаң, әллә каян күренеп торыр идең. Авыл куштаннарының аларны сакларга кирәк чыгып качмасыннар дип, сезнең янга кизү торырга комсомолларны куярга тиеш икәнлекләрен ишеттем. Ничекләр чыгып китә алдың? Булай булгач булды инде. Урыстау аслатып барырбыз. Әрәмәнең теге ягында атлар саклыйлар. Алар күзенә күренмәү ару. Берәрсе хәбәр бирсә куа чыгулар бар. Көлештә кемнәргә туктыйсың соң? Авыл башыннан икенче йорт Җәкәү абыйларга әти хат бирде. Яков абыйны беләм. Хатыны Анна түти. Алар безнең әтинең дә әшнәләре. Алансуга килгәндә гел безгә кергәләп йөриләр. Менә шуннан Җәкәү абый мине Гыйниятулла абыйларга затырга тиеш. Үзбәкстанга. Үзбәкстан Себер түгел, Нәфисә. Мин сине эзләп табармын. Без барыбер бергә булырбыз. Син бердә кайгырма, җаным.
Ничек Габдрахман абыйның башы эшләгән? Тик иртәгә нәрсә буласын беркем дә белми. Мин сине озатып куюым турында әтиеңә хәбәр бирермен. Кайгырып тормасыннар. Ләкин аннан иртәгә сине таптырачаклар. Әле атлы гаскәрләр дә килсә, әтине кыйнарлармы? Әниемне харап итәрләрме? Ходаем, әллә кире кайтыйммы? Нишлим? Үзем котылыйм дип әти-әниемне хараплар итимме? Солтан Гәрәй, әйдә кире борылыйк. Нәрсә булса шул булыр. Минем аркада әти-әниемә бер хәл булса, мин яши алмам. Әйдә Алансуга кире кайтыйк. Юк, җаным. Сиңа кире кайтырга ярамый. Әтиең әйтер. Чыгып качкан, кайлардан белим кыз баланың кая киткәнен. Киштән үк җир йотканда юкка чыкты дияр. Бер дә курыкма дип, Нәфисәне кочагына алып юатты. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Бер яктан Урыстау, куе агачлар белән капланган тау итәге, икенче яктан киекләре, кош-кортлары, йыланнары белән мыжлап торган, шымырты, баланы, кура берлегәннәре, кара карлыганнары белән халыкны туендырып торучы көлеш әрәмәсе, яшьләрне дошман күзеннән саклап, шикерткәләр чурлавы, ара-тирә мәче башлы ябалаклар ухылдавы, тагын әллә нинди урман тавышлары белән көлешкә кадәр озата барды. Әрәмә артында от саклаучы малайлар учак ягып җибәргәннәрме? Көлдә пешкән бәрәңге исе килә. Малайларның ак ял, кашка, тура айгыр дип урманга кирип киткән атларга дәшкәне, ара-тирә атлар пышкырганы, бер-берсенә кешнәшеп тавыш бирүе, тын һаваны ярып ишетелеп тора. Тымызык болытлы караңгы төн яшьләргә инде мәңгелеккә хушлашу, аерылу минутларын оныттырып тору бәхетен биреп, агач төпләрендә янып торган әллә ниткән бөҗәкләре, куакларда йокыларыннан уянып, ара-тирә тавыш биреп алучы кошлары, туган якның талгын гына искән назлы җиле иркәләп куенына алган. Сиддиқа чишмәсендә уздылар. Бу чишмәдән су алмыйлар. Сиддиқа атлы кыз йөргән егетеннән бала табып, сабыен шушы чишмә суында батырып үтергән дип сөйлиләр. Дөрес түгелдер. Ничек инде яңа туган баланы салкын чишмә суында батырып үтерсеннәр ди. Әнә инде беренче елганы да уздылар. Тагын акрын гына, тын гына шелтер-шелтер итеп агып яткан чишмә тавышы ишетелде. Дальний возга килеп җиттек, диде егет Нәфисәнең кулын катырак кысып. Күрәсеңме? Анда да агач төбеннән бәреп чыгып, ничек матур итеп җырлый-җырлый шелтерәп чишмә агып ята. Бәреп чыгарга да урынын тапкан бит. Инде үз гомерен яшәп бетереп ауган имәннең үзәгеннән, бәгыреннән бәреп чыккан. Көндез булса күрер идең. Чишмә агач кисмәктә кебек. Шуңа күрә мәңге суы бетми торган бу чишмәне имән төбе чишмәсе дип йөртәләр. Чишмә суының тәмлелеген белсәң син. Бу якларга чыга башласам, әни гел бөкеле кисмәк биреп җибәрә. Улым, төп чишмәсенең суын алып кайтсана. Бу ара башым авыртып тора, чишмә суыннан сөтләп такта чәй ичсәм, шундук рәтләнеп китә торган идем ди. Авылда булсын иде ул тылсымлы чишмә. Ялантау чишмәсеннән я инештән су ташып изаланабыз, дип куйды Нәфисә. Тиздән көлешкә таба борылыш була, анда Акбырын чишмәсе бар. Ул тугайда әллә ниткән ак чәчәкләр, оппак ромашкалар үсә. Гел шулай гөлләр чәчәк атканда, ычы-кырые күренмәгән бер аклык диңгезе булып, дулкынланып, күңелләрне кытыклап ымсындырып тора. Үзәнлекне әйләндереп алган шымыртлыклар язларын агарып чәчәк атып, хуш ис тараталар. Күрсәң, бер хикмәт инде. Киләсе елга шымырт чәчәк атканда мин сине дә шул аклык аланына алып килермен әле. Анда шундый рәхәт ул вакытта. Хуш истән башлар әйләнә. Чишмәне дә шуңа күрә Акбурын дип атаганнардыр, тикмәгә түгелдер, дип сүзен тамамлады егет. Кыз дәшмәде. Солтан Гәрәй әйләнеп караса, Нәфисә тын гына елый. Үз яшьләре яңакларын чылатып ага да ага. Солтан Гәрәй, мин буларны күрә аламмы инде?
Бу матурлыкны күрү миңа насыйп булмас. Безгә кайтулар булмаячак. Синең белән дә башка очраша алмаячакбыз. Минем күңелем сизә. Бу безнең иң соңгы, иң бәхетле төнебез. Мине килешкә затырга уйлаган әтиемә зур рәхмәт. Минем сиңа язган хатымны тапшыру чарасын тапкан энемә зур рәхмәт дип, Нәфисә тутлыгып калды. Кит булмаганны. Ниткән очрашмау, ниткән соңгы төн. Мин синнән башка яши алырмын дип беләсеңме? Әле без аерылмаган, ә мин инде сине сагына да башладым. Азрак бу шау-шу тынсын. Үзбәкстанга барып урнаш. Мин Яков абыйдан адресыңны соратып алырмын да, яныңа искән җилдәй килеп җитәрмен җаным дип, Нәфисәнең күз яшьләре агып торган битләреннән шашып-шашып үбә башлады. Җаным, тузга язмаган сүзләрне башка сөйли күрмә, яме? Юраган юш килә. Кел яхшыга гына юрарга кирәк дип әйтә торган иде минем әбием. Иншаллах шулай булыр. Шулай була күрсен инде. Алланың кодрәте киң, дип куйды Нәфисә. Ак борынны узып килешкә таба борылганда инде Урыстау өсте агарып, таң беленә башлаган иде. Тынлыкны ярып, әтәч кычкырды. Аңа башка әтәчләр кушылдылар. Әйдә, җәһәтрәк атлыйк. Кеше кара уянганчы барып җитәргә кирәк, диде егет. Яковларның тәрәзәсен акрын гына чиртте Солтан Гәрәй. Шул арада ут алдылар. Тотам, диде карлыккан тавыш. Ишек төбендә җирән сакал мыеклы Яков үзе күренде. Мин бу, Алан судан Солтан Гәрәй, диде егет акрын тавыш белән. А, Султан! Айда, заходи, что случилось? Так поздно или слишком рано явился? Солтан Гәрәй йортка узуга Нәфисәне үзе белән әйдәде. Кыз ишек катында керергә дә, кермәскә дә белмичә басып торганда, янына Анна түти килеп басты. Заходи, дочка. Скоро утро. Уже вставать надо. Корову доить, дип кызга утырырга артсыз урындык китереп куйды. Яков зур сипкелле борынына ватылган канатларын ике яктан подмиска белән бәйләп куйган күзлеген киеп, Солтан Гәрәй биргән хатны укып чыкты да, әллә үзенә, әллә янындагыларга ишеттерерлек итеп: Господи, зачем? Гаптри такой положительный, умный мужик. Ну и дела, дип куйды. Ладно, дочка, не переживай. Оставайся у меня. Я тебя как-нибудь спрячу. А ты, Султан, уходи. Скоро утро. Не дай бог тебя здесь кто-нибудь увидит, дип егетне зата чыкты. А Габдрахману доброго пути пожелай. Бог даст, увидимся. Передай, пусть не переживает. Дочку его я как-нибудь отправлю в Узбекистан. Нәфисәнең егетне бик озата чыгасы килсә дә, хуш, Солтан Гәрәй дип әйтүдән узалмады. Ишеннән генә бәхил бул җаным дип кабатлап, үксеп елап җибәрде. Янында басып торган Анна түти: Доченька, не плачь, все будет хорошо, все пройдет, дип кызны кочагына алды. Урта урамның Коддуслар йортына да тентү керде. Коддус карт белән карчыгы Нәзифә әле кичә генә кызы Галия бануны үзләрендә үскән ятим Рәхимуллага ярәшеп, басу капкасы янында гына салган яңа йортка башка чыгарганнар иде. Яшьләр үз йортлары булганга тыннары көннәре бетеп сөенделәр. Нарат сагызы исе аңкып торган сап-сары бүрәнәле өйдә беренче тапкыр Нәзифә карчык бирнәгә әзерләп биргән түшәк ястыкларны кабарта-кабарта сәкегә урын җәйделәр. Үз йортың, үз нигезең булу рәхәт инде ул, Галия бану, диде Рәхимулла. Безнең шушы йортта балаларыбыз туар, аларның үз нигезләре булыр дип куанышып, төне буе серләштеләр. Әле шуның өстенә Коддус карт бер башмак тана, бер уякас, ике сарык та биреп чыгарды. Инде чыгып китәбез дип җыенганда Нәзифә: Таң атканда киртәгә кунып әтәшең кычкырмаса, нинди нигез инде ул, дип, кызыл кикрикле, гаяр киң күкрәкле чуар әтәш һәм 5 тавык салган әрҗә күтәреп чыкты.
Буларны күргәч, Галиябану тыны көне бетеп куанды. Әни җаныем, язга чебиләр чыгарырбыз, кызыбыз да бар, аның да бәпкәләре чыгар, сарыкларыбыз бәтиләр. Башмактана киләсе елга сыер була бит инде ул. Аллаһның биргәненә мең шөкер дип, әнисен кочаклап угалды. Мал суйгач, Коръән укытырбыз. Бәхетле нигез булсын. Балаларыгыз тупырдашып тусыннар. Сау сәламәт булсыннар. Барысында бәрәкәтле, тыныч, мул тормыш көтә кебек иде. Иртән авылдашлары Коддус карттан көзен түләрмен дип шәшүлек орлык, чәй шикәр, вак-төяк кием салым алып торучы авылдашлары өерләре белән килеп керделәр дә, аякларындагы чабаталарын да салып тормыйча, Галиябануның ком белән ышкып, күкәй сарылары кушып юган идәнендә кап-кара пычрак хәшәрәт чабата эзләре калдырып, өйнең астын өскә әйләндерделәр. Пышык-пышык яңгыр сибәләп торган юеш сентябрь киче иде ул. Нәзифә карчык гөбедә май язып утырганда, капка төбендә атлар пышкырган, кычкырып кешеләр сөйләшкән тавышлар ишетеп сискәнеп китте. Һәм шул арада башын әллә нинди уйлар биләп алды. Әллә Ходаем безгә дә килеп җиттеләр инде. Ай Аллам, күпме әйттем Коддуска кер шул колхоз дигән гөнаһ шомлыгына. Бөтен кеше керә. Кичә Давыт Бәлшәвик тә килеп әйтте. Сөрәләр сезне Коддус абый, кер колхозга диде. Бар чыгып киттен сез Бәлшәвик эте дип куып чыгарасы итте карты. Давыт әйтте. Дөрес сөйләмисең Коддус абзый. Әнә теге атнада базар көнне Зиннәт хисмәтен Теләче базарында каз саткан җиреннән тотып алып киткәннәр. Ул да синең шикелле Сәвит булашына сүз тидергән. Ат арбасына басып, картайгач кешенең чәче нидән агара икән? Әллә инде бер Ходаем Сәвит кадалам икән, колхоз таралам икән дип җырлап торган. Кәвәл керәшене белән шактый гына көмешкә эчкән булганнар. Ибанны да бит йортыннан куып чыгарганнар иде. Икесе кайгыларын уртаклашканнардыр күрәсең. Ибан өенә кайтып киткән. Хисмәт базарга каз сатарга барган җиреннән арбага басып, казын силти-силти шулай дип җырлаган. Алар бит үзең беләсең. Зәйнәп бикә белән йортларын салып кына бетергәннәр иде. Моңарчы әнисе Шәмсе Камал белән бик шәнтәйләр мунчасында кунып йөрделәр. Яңа йортларында бер төндә куналмый калдылар. Син менә тужы Сәвит булашына сүз тидердең. Мин әләкләп йөрмәм анысы. Кит, Давыт, булмаганны. Нишләп мин Сәвит булашына сүз тидерим ди? Мин сиңа гына әйтәм, Коддус абзый. Мин Сәвит булашы бит инде. Колхоз төзүчеләр башлыгы, председатель. Син мине Бәлшәвик эте дип өеңнән куасың. Авызыңны чамала баш. Әле Хәбибулла Жизнигә дә кирип чыктым. Ул да синең кебек мине эт урынына куып чыгарды. Син акылыңа кил, кер колхозга, Коддус абзый. Ил белән бит, ни күрсәк тә бергә күрербез. Жизни дә тыңламады. Иртәгәне кызы Зөһрә белән Хәлфә Габдрахманны Себер куалар. Минем бер туган апам Фәгыйләнең кызы бит Зөһрә. Инде баласы туарга тора. Үзләрендә озак тотмаслар. Ишет мине, Коддус абзый, кер колхозга. Атыңны тарантасыңа җик тә илтеп бир. Кит, Давыт, булмаганны. Тарантасны әле яңа гына ясатып алдым. Аның җиңеллеге. Үзе чарга тора билләһи. Нәзифә җиңгәң белән ястыклар салып бер тапкыр Сабан туй мәйданына да төшмәгән тарантасны ни кулларым белән колхозга илтим ди. Юк, Давыт, көчләмә мине. Минем теге Бәлшәвик эте дигән сүзләремне дә оныта күр. Мин үзем әйтмәдем ул сүзне. Ашу килсә, акыл китә, Давыт туган. Зинһар башларымны өтермәнгә тыга күрмә. Шул кичне исенә төшерде Нәзифә җиңги. Тыңламады шул Коддус. Тыңламады Давытның сүзләрен, кире биткән. Әйдә, Нәзифә түти, дөпелдәтүеңне туктат. Безнең вакытыбыз юк, диде башына кызыл косынка япкан Нахар. Коддус абзый кайда? Безгә сезнең мал-мөлкәтегезне язарга кирәк. Мал туар, каз үрдәк дисеңме? Барысын да язарга кирәк. Сәвиткә кирәк. Сәвит шулай куша.
Бар Сөнәгать, син Хәмәди белән мал-туарларын яз, бутала күрмә. Каз үрдәкләрен, тавыкларын да онытма. Әйдәгез, без йорттагы әйберләрне языйк. Кайсыгыз таш кибетләренә керә? Мин кладовайларындагы малларын карыйм. Нәзифә карчык авылдашларын таный алмыйча аптырап, шаккатып утыра. Бу тамашага исе киткән. Ичмасам, ире дә йомыш белән улы Габделхәйләргә чыгып киткән иде. Шул арада берсе ул май язып утырган пычмак якка керде. Яшь кенә егет. Кем улы соң әле бу дип уйлады Нәзифә. Күзе дә юньләп күрми бит. Әллә нинди тупас кына егет. Казан, комган, чамавыр, 10 калай тәлинкә, 12 таш тәлинкә, агач кашык, менә тагын берәү. Монышының кырые китек, тәпәне белән бал, чаршау, кашага, 10 литрган җилпуш, табагач. Монышы ни нәрсә? Ухват дисеңме? Тукта, гөбеләрен оныттың бит. Менә монда мәче савыты бар. Анысында языйммы? Китшәнә, калдыр. Нимә кирәк ул шәнчелеп биткән шавыт? Үзләре шуңа салып ашашашыннар. Киттек. Кашыкларын да алдык бит. Мәче кебек ятып яласыннар. Бик күп байлыкта яшәделәр, бай бишәләр. Олы яктан берсе сәгать күтәреп чыкты. Шул арада әллә нинди бизәкләр белән бизәкләнгән кара сәгать дөңгелдәтеп моңсу бер аваз белән сугып куйды. Моны көтмәгән яшь комсомол малай кулындагы сәгатьне төшереп җибәрде. Сәгатьнең герләре төшеп, тәгәрәп, сәке астына кереп киттеләр. Матур кара бизәкле чәчәкләре кубып идәнгә чәчелде. Сәгать үзе ниндидер рәнҗүле ыңгыраш өне чыгарып тынып калды. Тоттырганнар кулына дип, ямсыз итеп сүгенде Нәзифә түти танымаган егет. Нәршәгә дип сәгать ватып торашың җибегән нәрсә? Куркып киттем бит. Әллә нинди кәвәл ширкәве шикелле көтмәгәндә сәгать суккач. Тавышы әллә ниткән, мин ишетмәгән аваз, куркыныч. Камшамул башың белән куркып торашыңмы? Кит булмаганны. Әле безгә шундый кулакларны, муллаларны атарга да туры килер, белмәшсең. Мин шабит булашы өчен барышына да әҗер. Утка да, шуга да кирергә әҗер. Дин ширеме таратып, халыкны караңгылыкта тоткан муллаларны, ширеп байып яткан байларны юк итеп, без үзебезнең булашны, шабит булашын төҗербез. Хәерчеләрне яклый торган булашны. Шуңа әҗер булырга кирәк. Кладовайдан кичкенә сандык күтәреп нахар килеп керде. Менә монда кызларының бизәнү әйберләре. Ялчылары Рәхимулла эшләгән акчага алынган инде бу шулпылар, хәситәләр. Иннек киршәннәр дә бар әле. Гөлҗиһан сабыннары, ислемайлар. Туктагыз. Нишлисез сез, нинди ялчы? Рәхимулла безнең үзебезнең улыбыз бит ул. Без бит аны әти-әнисе тифтан үлгәч 3 яшеннән алып үстердек. Минем улым бит ул Рәхимулла. Минем Зәкия бануымның бизәнү әйберләренә кагылмагыз. Мин кызларым тууга аларга бир нәзерли башладым. Үсә төшкәч үзләре ирләде, бәйләде, сукты. Алланың каһәре төшәр кыз баланың әйберенә кагылсагыз. Нәзифә карчык кызының сандыгына ябышты. Нәзифә танымый торган сакау егет. Китшәнә, юлда тормашана, җин карчыгы дип, аны этеп җибәрде. Нәзифә карчык сәке кырыена килеп төште. Башы тишелеп, идәнгә кан акты. Мал исәбен алучыларның кап-кара чабата эзләренә Нәзифә карчыкның кып-кызыл каны агып, кызлары Зәкия бану белән Галия бану суккан паласларын кәнсә пычмагына элгән кызыл кумач төсенә керттеләр. Карты кайтып кергәндә, Нәзифә сәке кырыенда утыра. Башын шигелгән сөлге белән ураган. Ул сөлгедән дә кан саркып чыккан иде. Ай Алла, нишләдең? Кайсы дуңгызының эше бу? Диде юаш Куддус аптырап. Ай муеннар асларына килгере, шул шәрәфи мөртәттер, шуның гына эшедер дип,
Коддус карт карчыгына урын әзерләде. Нәзифә ухылдап урынына менеп ятты. Ул хәзер еламый да, күз яшьләре әллә кайчан агып беткән инде. Коддус, безне өйдән куып чыгарачаклар. Габделәхәткә, Габделкаюм белән Зәкия бануга әйтергә кирәк. Бүген төнлә үк чыгып юк булсыннар. Балаларны да Себер куа күрмәсеннәр. Монда бар булган әйберне яздылар. Абзар артындагы трантасны күрмәделәр. Әнә теге сәгать кулларыннан төшеп китеп ватылды. Ватык дип аны язып тормадылар. Җыеп куй. Габделхаим төзәтер. Өебезне дә яздылар. Чыгып киткәндә мин танымый торган берәүе әйтте. Кем улы булгандыр белмим. Өйдә тәмәке тартты юнсыз. Сезне өегездән куачакбыз. Әнә землянка казып кирип яки мунчада торырсыз диде. Хәшәп. Балаларны чыгарып җибәрергә кирәк. Коддус тизрәк Габделхайга чап. Килсен. Махруй белән килсеннәр. Әйттем бит, Бәлшәвит Давытның сүзен тыңла, колхозга кир дидем. Тыңламадың, кире беткән. Бөтен тормышның астын өскә китердең ләбаса. Үзәк бәгырьләремә үтте шул кирелегең, диде ул изгәләнеп. Коддус карт сәке кырыенда башын иеп озак утырды. Ара-тирә күкрәк турысын тотып ала. Күзләреннән туктаусыз яшь ага. Ярар, Нәзифә. Мин Габделхайга китим әле, диде карты бераздан. Йөрәкнең генә рәте чираты юк. Белмим, нәрсә булгандыр. Сиңа дару-фәлән бирмимме? Я Раббым. Өйгә кайтканда Хисмәт абзый карчыгы Зәйнәп бикәне очраттым әле. Ул тәки Хисмәтен таба алмаган икән. Өебездән куып чыгарып, бикәмәтләр мунчасында тора башлагач, бик рәнҗегән иде. Ир башы белән үкереп елады. Кәвәл иваны белән көмешкә эчкәннәр ди. Җаннарына урын таба алмаганнардыр инде. Башларына гына җиткәннәрдер инде бахырның. Ниләр эшлим, ниләр генә кылыйм. Балаларым вак, торырга йортым, ашарга ипием юк. Ул балаларның муенына капчык асып хәер сорашырга чыгарып җибәримме, Раббым, бер Аллам, дип елый-елый кайтып китте. Эй, зубанилар. Күпче уятлары калмаган. Ул тәмух кисәүләрен ничек үләрләр икән? Рәнҗеткәннәрнең күз яше төшми калмас. Нәзифә карчык ни әйтергә белмичә картын озатып калды. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Габдрахман белән Зөһрә йокларга ятып тормадылар. Кызларын озаткач, Зөһрә елады да елады. Ничекләр генә барып җитәр, Ходаем, бер Аллам. Юлларына усал унтагайчыга күрмәсен. Урманнарда качкыннар да бар дип ишеттем. Җанварлары тагын. Кыз бала бит. Әле 15 генә тулды. Аллага тапшырдык. Инде таң беленә башлады. Барып та җиткәндер. Бер дә кайгырма, Зөһрә, бер дә кайгырма. Рәшит белән Камил тирән таң йокысында. Рәшит ташбаш аптыратып бетерде. Әти, теге кошлар да очып барып җитә алмый торган Себер дигән җиргә кайчан чыгып китәбез инде? Малайларга сөйләгән идем, шаккаттылар. Кит булмаганны. Кош очып барып җитә алмый торган урман буламыни? Ник монда шыттырып борчак сибәсең дип миннән көлделәр. Әти, безнең яктагы Нырсы урманнарыннан зуррак мол тайга урманы. Зуррак, улым, зуррак. Баргач күрерсең, дип сүзен тәмамлады әтисе кичә. Сиңа үзебезнең алан судагына үсәсе иде кана. Тереклек суларында кыйынып, әрәмәсендә карлыган, берлегән ашап, рәхәтләнеп кенә үсәр вакыт аңласа. Нишләмәк кирәк, улым? Нишләмәк кирәк? Шулай уйланып утырганда, сакланып кына акрын гына тәрәзә чирттеләр. Өйдә ут алынмаган. Пәрдә читен күтәреп караса, Солтан Гәрәй. Абдрахман ишекне ачып, тиз генә Солтан Гәрәйне эчкә уздырды. Егет тирә ягына карап алды да өйгә керде. Әссәламу галәйкүм, Абдрахман абзый.
Син ачуланма инде мине. Мин Нәфисәне озатып куйдым дип сүз башлады. Җәкәү абыйдан сиңа хәбәр алып кайттым. Зөһрә апага да әйт, кайгырмасын. Җәкәү абый Ташкентка озатам диде. Мин аны сез риза булсагыз эзләп табармын. Тик менә адресы гына юк. Солтангәрәй сүзен әйтеп бетерә алмады, туктап калды. Пычмак яктан балкып Зөһрә килеп чыкты. Солтангәрәй улым, яхшы хәбәрең өчен Алланың рәхмәте яусын. Кайлардан гына белдең кызымның чыгып китәсен. Рәхмәтләр генә яусын сиңа. Сиңа әйтәм, бир әле Гыйниятулланың адресен. Эзләп табагына күр. Кызыма бер таяныч була күр диде дә, егетне кычы бугалды. Габдрахман абзый, әгәр без Нәфисә белән кавышсак, мин сездән Нәфисәне кияүгә сорасам, ни нәрсә диярсез икән? Мин аның артыннан Үзбәкстанга чыгып китсәм, ә сездән кыз торарга барып булмаса диюем, дип сүзен дәвам итте Солтангәрәй. Габдрахман аз гына сүзсез торды да, Солтангәрәй, син әйбәт егет. Хәзер нәрсәдер уйлап торыр вакыт түгел. Кызыма булыша алсаң, без әнисе белән бик шат булыр идек, шулаймы Зөһрә? Риза. Биш куллап риза. Балакаем оясыннан егылып төшкән кош баласы сыман бер ялгызы кала бит. Рәхмәт сиңа, дип җавап бирде. Ул арада Зөһрә дә сүзгә кушылды. Шулай булмаган кая? Бик рәхәтләнеп, бәхетләрегез генә була күрсен. Рәхмәт сиңа, Солтангәрәй. Солтангәрәй тиз-тиз генә саубуллашты да, ярый хушыгыз, хәерле юллар сезгә. Исәнлектә күрешергә язсын. Ату таң ата башлады, күрерләр дип, эңгердә юкка чыкты. Зөһрәнең йөзе балкып тора. Ишеттең лә, Тәңрем, үзәкләрем өзелеп теләгән теләкләремне. Кызымны тиешле урынына илтеп урнаштырдың. Инде үзбәк якларына барып җитә алса, ичмасам бер балам кытылыр ие. Ичмасам берсенең бәхете булыр ие. Солтангәрәй койлардан гына белгән дигең син. Әллә Нәфисә чишмә суына барганда хәбәр иткәнме? Алай дисәң, көлешкә китәсен ул чишмәдән кайткач кына белде түгелме соң? Дип сөйләнде шатлыгыннан нишләргә белмәгән ана. Сиңа әйтәм, Нәфисә төшеп калган кыз түгел, хәбәр итү җаен тапкандыр. Я хат язып җибәргәндер. Ни булса шул булган. Маладис, Солтангәрәй. Шуннан алар намаз вакыты җиткән дип икәүләшеп намазга утырдылар. Илаһым, ният кылдым иртәнге намазымны укымакка, йөземне юнәлдердем кыйбла тарафына. Намаздан соң Габдрахман бакчаларына чыгып китте. Зөһрә юлга аласы әйберләрне яңадан барлап чыгасы итте. Киштән әти әнисе баллы төш, казылык, кыздырган тавык шикелле тәм-том китереп киттеләр. Куна калырга җыенган картларны азапланмагыз, үз түшәк ястыкларыгызда ятып йоклагыз. Иртән килерсез әле дип озатып җибәрделәр. Таң атып килә. Мул итеп чык төшкән. Чык бөртекләре бәрәңге сабакларында әллә нинди төсләргә кереп җимелдәшәләр. Әнә ызаннардагы оя-оя әрекмәннәр тын гына моңсуланып утыралар. Әйтерсең лә, әй Габдрахман, чабуыңа гына ябышып алып калыр идек тә. Юк шул, булмас шул дигәндәй тынып калганнар. Бакча башында ябалдашларын җәелдереп утырган карт янкегә әллә нинди кош килеп кунды да, кечкенә күзләре белән Габдрахманны күзәтә башлады. Ышып китеп, ниндидер корт табып алдымы, томшыгын өскә күтәреп йотып җибәрде дә, кечкенә күзләрен тагын Габдрахманга төбәде. Эх, шушы кош бул идең дә. Әллә кайларга бу каһәрләнгән дөньяны ташлап очып кит идең. Зәңгәр киңлекләрдә гаделсезлек, әшәкелек, динсезлек булмаган илләргә очыйдың. Бар микән ул андый ил? Ай-һай, юктыр. Әгәр булса, үзенең уңган булган Зөһрәсе белән Нәфисәсе, Камиле, Рәшите, туасыз сабые белән нинди бәхетле булыр иде Габдрахман. Әле үткән ел гына уйный көлә бәрәңге алганнар иде ләбаса. Беләк-беләк бәрәңгеләрне күргәч Зөһрә, сиңа әйтәм,
Иллә дә мәгәр бәрәңгебез уңганда соң, Нәфисә безгә пәлтә тектерербез. Инде 14 яшы тулды. Тәмам җиткән кыз булды. Исәни мин генә урнаштырырга язсын бәрәңгене. Калган акчага сиңа кәзәки алырбыз. Теге кәзәкиең туза башлаган, ялтырап тора. Анысыннан малайларга шалбар тегәрмен. Яңгырлар гына булмасын, көннәр генә ару торсын дигән иде. Юк, Зәһрә, әгәр малларны урнаштыра алсак, сиңа ак ефәк шәл сатып алырбыз. Зеррә дә килешә сиңа ак шәл. Ак кием кигәнеңне бигрәкләр дә яратам. Әле кичә генә Галәүнең әнисе әйтеп тора. Бигрәкләр дә килештереп тегә инде хатының. Ул теккән кием гәүдәгә ятып кына тора. Үзе дә курчак кебек матур, хылкы ипле, кешегә авыр сүз әйтә белми. Аның юган кирләре дә зәңгәр суланып күзне иркәләп тора. Нәселе шәп шул. Әнисенә карап кызын кыш дигәннәр. Әнә безнең киленне күрсин, юган кирен карасына катырып белеп куя, рәхмәт яугыры. Шундый шапшак булырга кирәк бит. Әле шул кирләрен кеше йөри торган җиргә элә. Пешергән ашын ашырга җирәнгеш. Әле бер көнне Галәүгә әйтә. Синди Габдри хатынын күрсәң хушыңнан язасың. Шаккаттың инде шул Зөһрәгә. Аның да әллә нәрсәсе юк инде. Кигән киеме генә үзенә килешеп тора. Әллә кем түгел инде, шуңа исең китә ди. Галәүнең синең хатынны мактаганын бер дә яратмый инде, көнләшә. Мин дә синең хатыныңа берәр күлмәк тектерергә дип исәпләп торам әле. Сабан туйга яңа күлмәк тектерим дим. Каш астындагы күз инде синең хатының, күз тимәсен дип китеп барды ул. Начар дип әйтсәләр, рәхәт булмас иде әтисе. Шулай яшәргә язсын инде. Шапшак ялкау хатыннарның кызларына да яучы килми. Безгә кызыбызны ару җиргә урнаштырасы иде. Нәселе әйбәт җиргә. Кыз баланың ирдән уңуы кирәк. Кызым да минем кебек бәхетле була күрсен. Шундый сөйләшү булган иде Габдрахман белән Зөһрә арасында. Бәрәңге алган көнне кичкә яшь әтәч суйдылар. Хатыны токмаш җәеп аш пешерде. Арып талып, мунчалар кирип, шушы бәрәкәтле тормышларына Аллага рәхмәт әйтеп, намаз артыннан дугалар кылып, рәхәтләнеп яшәп яталар иде ләбаса. Нәфисәгә пәлтәгә дә, Габдрахманга кәзәкигә дә, Зөһрәгә ак ефәк шәлгә дә җитте акчалары. Габдрахманның иске кәзәкиеннән Рәшиткә шалбар тектеләр. Әле кичкенә генә кәзәкигә дә калды. Күргәннәр шаккатты. Бу Зөһрә кыйып кына куя инде. Бездә булса, бу искеләр аунап ятар иде. Шулай инде. Уңган хатын арышынын кабап итәр, уңмаганы бодай онын харап итәр дип юкка гына әйтмәгән борынгылар. Бу бәхетле тормыш әле генә иде бит. Үткән ел гына. Бу бәрәңгеләрне кем генә алып ашар? Габдрахманның хасиятле бакчасын Галәү харап итәрме? Аның бакчасын күргәннәр шаккаталар иде. Һай җаным, бу бакчадагы чүпне искәк белән чүплисезме әллә? Бакчаң күкәй тәгәрәтерлек бит дип аптырый иде халык. Инде менә Габдрахманны халык дошманы дип, дин сүреме таратасың дип, Себергә куалар. Габдрахман дин сабагы гына түгел, дөньяви фәннәрдә укыта югыйсә. Җәгърафия дисеңме, санау фәннәре дисеңме, барысында укытты Габдрахман. Кемгә зыяны тиде соң? Кемгә? Инде әнә тәмам яктырып килә. Үзләре кырган сандуга ашиясы кебек нигезләрендә соңгы таңны каршылыйлар. Кояшы да бүген моңсуланып, яман сулап, акрын гына күтәрелеп килә. Урыстау өстендә моңсу кызыллык җәелеп, агачларны кызгылт сары төскә кертеп, күңелдә әллә нинди газаплы уйлар уятып, җанны әрнетеп чыкты ул бүген. Бәрәңге сабаклары өстендәге көмеш тыжымнар Габдрахманның күңелендә зәңгелдәгән авазлар чыгарып, сирәк-мирәк кенә очып үттеләр. Бу тыжымнар бала чакта бармагын кискәч, әнисе чорнап куя торган пәрәвез җәтмәсе кебек, Габдрахманның йөрәк яраларын төзәтергә теләгәндәй, ирнең җанына уралдылар. Бәрәңге сабагы исе, әрем исе, бәрәңге бакчасы өстеннән аккан моңсулык Габдрахманның җанын әрнетте. Күңелен айкалдырып,
күзләрен дымландырды. Кинәт кенә баш очыннан бәгырьләрне өзеп тырыйк-тырыйк дип очкан торналар тавышы ишетелде. Габдрахман башын күтәреп караса, эчпочмак ясап, зәп-зәңгәр күктә торналар китеп бара. Берсе никтер аерылып калды. «Ах, җаннарым», — диде Габдрахман. «Сез дә авыр, газаплы, хәтәр юлга безнең белән бергә кузгаласызмы? Безне куалар. Сез соң, сез кайларга җыендыгыз? Шушында гына торып калсагыз ярамыймыни? Мишә буенда гына үзегезгә оя кырып яшәсәгез ни була?» Габдрахманның күңелендә торналарның газаплы сагыш тулы авазы шундый да гасабыйлык, ғажизлек тудырды ки, ул абзар кырыендагы бүкәнгә утырып, үксеп елап җибәрде. Битләренә аз гына тут төшкән Зөһрәсенең килеп иңнәренә кулын салуын тоймады да. «Син әйтәм, туктале, нигә шул кадәр изгәләнәсең, җаным? Китәрбез дә, кайтырбыз да, Ходай Тәгалә булышыр. Без генә түгел ләбаса. Миңа синең белән бер кайда да куркыныч түгел. Югалмабыз. Мин Нәфисәм көлешкә барып җиткәч тынычландым. Курыккан эш хәерле була ул. Хәерле булыр, Алла теләсә». Габдрахман хатынын куенына алды. Зөһрә аның кулларын үз кулына алып, ишенә куйды. Ир кулы астында туарга, яшәргә ашкынып тибенгән җан иясенең талпынуын, ул сабыйның яшь балаларга гына хас булган исен, гуй-гуй дип тәмләп имгәнен, тешсез авызы белән матур итеп елмайганын күз алдына китереп, Зөһрәне юатырга ашыкты. «Юк, мин булай гына. Менә торналар тавышы күңелемне кузгатты. Бигрәкләр дә сагышлы авазлар чыгарып, күңелемә җәрәхәт салдылар. Без дә шулар белән бергә гаиләбез белән чыгып китәчәкбез. Бер торна шул чылбырдан аерылып калды. Нәфисәбез кебек ялгыз башы калды. Ул торна үз төркемен куып җитәрме? Әллә югалып калырмы? Нәфисәне шул ялгыз торна белән чагыштырдым да күңелем тулды. Бер дә кайгырма, җаным. Хәзер тынычланам». Һай, бу газаплы билгесезлек. Көзнең шушы моңсу көннәре. Ялгыз торна инде төркеменнән шактый артта калган. Үзәкләрне өзеп кычкыра. «Тырыйк, тырыйк, хушыгыз, бәхил булыгыз. Сез исән имин барып җитә күрегез. Без башка очраша алмабыз» дигән кебек, никтер галәүләр йорты өстендә әйләнә. Бу өн үкенечле, үзәк өзгеч, әллә кайларга чакырып, әллә нинди югалтуларны искә төшереп, йөрәк бәгырьләреннән айкалып чыккан аваз иде. «Тырыйк, тырыйк, бәхил булыгыз, күрешүләр насыйп булмас». Баш өстендә тагын торна тавышы яңгырады. «Тырыйк, тырыйк». Ялгыз торна изгәләнә әйләнә. Әллә нинди әрнүле тавыш белән былай да җәрәхәтле йөрәкләренә тагын да сагыш өстәп, кемнедер эзли, чакыра кебек иде. Куып җитә алмаган. Инде төркеме күренми дә. Тәки аерылып калган. Бу торнаның парын атып үтергәннәрдер. Хараплар гына әйткәннәрдер, Раббым бер Аллам. Торналар да аккышлар кебек парларын югалтсалар, ялгызлары яши алмыйлар. Сагынудан, хәсрәттән үләләр ди бит. Хәтерлисеңме? Савыштагы Сөлек күленә 12 аккыш төшә иде. Атна 10 көн шунда ял итеп китәләр иде. Икенче елны нигәдер 11 генә аккыш төште. Пар аккышлар Зәңгәр күл өстендә горур гына йөзеп йөргәндә, ялгыз аккыш яр читендә моңсуланып басып торыр иде. Парын Алансу аучысы атып үтергән диделәр, дөрес булса. Хатыны аккыш йылкып утырганда күршеләре килеп кергән. Яшерә алмый калганнар. Кеше сүзе генәдерме белмәссең. 3 ел шулай кабатланды да, ул ялгыз аккыш юкка чыкты. Сагыштан үлгәндер диделәр хатыннар. Безнең Нәфисәбезне Солтангәрәй изләп барса ярар иде. Үзбәкстанга дим. Үзебез кызыбыз белән очраша алмабыз инде.
Күңелем сизә. Күрешергә насыйп булмас. Кызыбыз шушы ялгыз торна кебек каңгырыплар йөрер. Җанын кая куярга белмичә бәргәләнеп, үзәкләре өзелеп, интегеп яшәр. Әллә нинди шом инде җаныма. Хараплар гына булыр балам. Инде шул торнада иптәшләрен куып җитә алмады. Әгәр җыйнаулашып очып китсәләр, азрак җанга тынычлык иңәр иде. Зөһрә үкси-үкси елап сыгылып төште. Күңелем сизә. Кызым ялгыз торнадай интегеп каңгырып йөрәчәк. Урамда кешеләр тавышы ишетелә башлагач, урыннарыннан кузгалдылар. Бер-берсен уздырып хатын-кызлар гәпләшәләр. Аларның аерым-аерым җөмләләре тын һаваны телеп-телеп уза. Әйдәгез, капка төпләренә сузылып ятыйк. Ниткән үзебезнең балаларыбызга сабак укыткан хәлфәбезне Себер җибәртик ди. Җибәрмибез, җибәрде юк. Әйтмә генә инде Миңлебану, җин әтрәгәләм хуҗа булды дөньяга. Тоталар да уңган булган кешеләрне Себер куалар. Хатыны да корсаклы ичмасам. Ничекләр генә баласын табар. Шул шәрәфи ише генә бу. Тыгыласы булмады. Алладан да курыкмый кабих. Күрәле. Үлә алмыйча тартышып ятыр. Әйдәгез, әйдә. Әле югары эшләр килеп җиттеме? Түбән эшләр кайда? Ишек алдында халык җыелды. Шау-шу купты. Карале. Сиңа әйтәм, бәлки халык алып калыр. Бәлки акылларына килерләр әле дип, Зөһрә Габдрахманны култыклап алды. Белмим. Юкка өметләнмә, карчык. Алырсың, эт авызыннан сөяк. Алар безне әллә кайчан кабып йотарга әзер. Барысы да кытырган этләр кебек бит. Кытырган этләр кебек. Капка төпләрендә аларны халык шаулашып каршы алды. Ишек аллары, капка төпләре гыш килеп тора. Ике мәхәллә халкы җыелган. Һәр берсе үз фикерен әйтәсе килеп, берсен-берсе ишетмичә шаулашалар. Инде авыл куштаннары әбәләнә җигүле атка әйбер ташый башладылар. Алар арбага төенчекләрне чыгара тора, авыл халкы исә йортка кире ташый. Шулай озак азаплана торгач, кояш шактый күтәрелде. Кояш нурлары моңсуланып үсеп утырган сары чәчәкләрне үзләренең сагышлы кызыл нурларына төрде. Кайсыдыр атлы гаскәрләр килә дип сүрән салды. Умарта кыртыясы кебек гөжләп торган халык төркеме кинәт тынып калды. Ниндидер куркыныч, хәвеф, гарасат көткән, әллә нинди шомлы тынлык иде бу. Зөһрә Габдрахманга сыенды. Ни булар? Ни эшкә килә ул атлы гаскәрләр? Кайгырма, карчык. Килерләр дә китәрләр. Бер дә кайгырма. Озак та үтмәде. Басу капкасыннан камчыларын булгый-булгый, «Разайдис!» дип акыра-акыра, тузан туздырып, Алансу якларында моңарчы күренмәгән киемнәр кигән атлылар суырылып килеп керделәр дә, халыкка немедленно таралырга боердылар. «Разайдис! Разайдис по-хорошему!» Камчылар кара йыландай кешеләр өстендә чыжылдады, сызгырды. Халык таралмады. «Зачем гонишь наш учитель? Он не виноват!» дип, патша армиясында хезмәт иткән, аз-маз русча сукалаган Бикәмәт карт казаклар алдына чыгып басты. «Не трогай! Жена ружат итәргә тиеш! Вон видал!» дип, ишеленеп Рәшитен кочаклап басып торган Зөһрәгә төртеп күрсәтте. Казакларның берсе: «Ах ты, гололобый татарин! Ты хочешь узнать, зачем гоним? На, узнай!» дип, Бикәмәт картның җилкәсенә чыбыркы белән сызды. Бикәмәт карт ачык ычкырып, ыңгырашып, ат аяклар астына килеп төште. Халык барысы бер тавыштан «ах» дигән бер өн чыгарып елашты. Ләкин таралмады. Ә чыбыркы яңадан картның сөякчел җилкәсендә йыландай чыжылдады. Карт инде хәрәкәтсез калды. Аның сизрәп беткән ямаулы күлмәгенә камчы эзләреннән кан саркып чыккан. Ул тузанлы юл чатында калтыранып ята. Үзәкләрне өзеп ыңгыраша иде. Шул арада булдырда Габдрахманның олпат гәүдәсе күренде. Хәлфә, кулын аз гына күтәрә төшеп, авылдашларына: «Җәмәгать, таралышыгыз. Мин сездән үтенеп сорыйм. Безнең аркада газап чикмәгез. Язмышыбызга шулай язылгандыр.
нишләмәк кирәк? Хушыгыз, бәхил булыгыз дип, Рәшитне ат арбасының алдына утыртты. Камиле үзе чыгып җайлап, Рәшит янына урнашты. Ул да булмады, Шәрәфинең тешкә тия торган, тимер кискәндә генә чыга торган шәрелдек тавышы яңгырады. Кызлары, Нәфисәләре кайда? Кашырган мәчет кызгыны, кызын кашырган. Карагыз, эзләгез, күршләренә керткәндер. Түбәне ястын карагыз, абзарларын, печән искертләрен. Шул ара комсомолларга сүгенә акыра башлады. Кичә нәрсә карадыгыз? Мин сезгә кизү торырга кушмадыммы? Җибгәннәр, үләксәләр. Нәрсә дип җавап бирермен? Бу эш өчен мин җаваплы. Анагызны. Шәрәфи ямсыз итеп сүгенә-сүгенә күршеләренә кереп китте. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Мин ислам өйдә юк, ул инде әллә кайчан Габдрахманның капка төбен саклый, ишеген сәнәк сабы белән генә терәтеп куйган. Шәрәфи сәнәк сабын алып атты да, өйгә кереп сәке асларын, мич асларын айкап чыкты. Мин ислам хатыны Миннегөлнең сәке пишмагына өеп куйган киезләре, мендәрләре идәнгә очты. Абзар кураларны, утын абзарларын айкады. Сәнәк алып, пишән чүмәләсенә кадап алды. Тик Нәфисәне таба алмады. Күрше Галәүгә кертмәс, Хәбибуллага да озатмас. Аннан зиләсләрен белә. Кая кашырган мәчет кызгыны. Шәрәфи тынына буылып, Габдрахманга барып ябышты. Габдри, әйт, кызыңны кая яшердең? Казакларга әйтеп иманыңны укытам, ник туганыңа үкенерсең? Әйт, дип кизәнеп, Габдрахманга сукмакчы булды. Шунда Зөһрәнең тыныч, ләкин үзәкләргә үтеп керердәй газаплы тавышы ишетелде. Шәрәфи абзый, кагылма Габдрахманга. Ул үзе дә аптырашта. Кичә кич чыгып киткән җиреннән кайтмады кызым. Суга төшкән кебек кенә булды. Әллә Ходаем, мишә суларына батып хараплар булды инде балам. Без киткәч гәүдәсен тапсагыз, зинһарлап әйтәм, күмәк күрегез. Балам калкып чыгып кызгыннарга азык булып ятмасын. Зөһрә үксеп елап Габдрахманга сыенды. Шәрәфинең сугарга күтәрелгән кулы һавада эленеп калды. Моңарчы тынып торган хатыннар Зөһрәгә кушылып еладылар. Кемнедер сүктеләр. Бу елашу тоташ бер үксүгә, кеше әйтеп аңлата алмаслык газаплы бер үнгә әйләнде. Я Раббым, ник шулай бәндәләреңне рәнҗетүгә юл куясың? Бу әшәкелеккә, динсезлеккә таш ярылыр. Йылгалар ярларыннан ташып чыгар. Җирләр тетрәп, таулар ишелер иде. Зөһрә авылдашларына карап, бәхил булыгыз. Безгә рәнҗеп калмагыз. Кайтулар, күрешүләр булмас инде дип, ат арбасына таба атлауга, янында басып торган әнисе Фәгыйлә түти ашыргаланып, кычкырып кызына ябышты. Кызым гынадырла, бәгыркәемдерлә, җибәрмим, кагылмагыз минем балама. Аллаһның ачык каһәре төшкән бәндәләр. Шулай дип, Зөһрәгә килеп асылынды. Өстендәге жилеты, башындагы ак яулыгы җиргә төшеп, яланыс ялан баш калды. Аппак чәчләре җилдә җилфердәделәр. Атлы гаскәрләр карчыкны кызыннан аерып ала алмадылар. Җирән бедрә чәчләрен фуражкасы кырыеннан мул итеп чыгарып куйган, җирән мыек шалгыйларын текә итеп өскә күтәргән яшь кенә казак, камчысын хәтәр уйнатып, «Отойди, сумасшедшая старуха! Убью!» дип акырды. Кызын югалту хәсрәтеннән акылын җуярдай хәлгә җиткән Фәгыйлә карчык берни ишетмичә, берни күрмичә бер туктаусыз тәкрарлады. Балакаемдырла, җанкаемдырла, җибәрмим, ни хәлләр иттим, ай-ай! Бу үзәкләрне өзә торган күренеш шул кадәр газаплы, әрнүле иде ки, инде булай да үксеп елап торган халык төркеме тыраташ кебек катып калды. Җирән казакның камчысы инде Фәгыйлә карчыкның җилкәсендә уйный. Аклы күлмәгенә канлы камчы эзләре бәреп чыкты. Фәгыйлә аңын җуеп чирәм өстенә егылуга,
Зөһрәне ике казак аңсыз әнисе куеныннан сөйрәп алып, ат арбасына, үкереп елап торган уллары янына аттылар. Ләкин ул арбага түгел, арба алдына, атның арт аяклары астына килеп төште. Кара кашка аяк астына килеп төшкән корсаклы хатынга басмыйм дип калтыранып, кузгалырга да куркып тик кенә басып тора. Атның күзләреннән мөлдер-мөлдер яшь ага иде. Нишлисез сез? Ник тиясез бу балалар анасына? Аның йөрәк астында бу вәхши дөньяга туасы сабые бар. Аның урынына менә мине ярыгыз. Мин түзәрмен. Мин күз алдымда яшь кылыннарымны йыгып салып суйганда да түзәм. Чөнки мин берни эшли алмыйм. Мин чарасыз. Мин сезгә бөтен җаным тәнем белән рәнҗигенә алам. Сез йырткыч җәнлекләргә караганда да куркынычрак. Тимәгез бу анага дигән кебек, карасу шәмәхә күзләрен мөлдерәтеп карап торды. Габдрахманның кылыннан алып үстергән игелекле аты кара кашка. Фәгыйләгә булышмасын дип ике кулын кайрып тотып торган казаклар ниһаять ирнең кулларын җибәрделәр. Ул Зөһрә, Зөһрә дип хатыны янына атылды. Ипләп кенә Зөһрәне арбага утыртып, балаларын кочагына алып юатты да атына чыңгырды. Кара кашка акрын гына басу капкасына таба атлады. Алар артыннан атлы гаскәрләр кузгалды. Бәхил булыгыз. Хушыгыз. Кайтулар булмас туганнар. Безгә рәнҗеп калмагыз. Атлы гаскәрләр артыннан Олансу авылының басу капкасына кадәр куе томан булып, тыннарны буып, тузан болыты күтәрелде. Габдрахманның соңгы сүзләре өзек-өзек бер рәнҗеш булып һавада әйләнеп калды. Авылдашлар, бәхил булыгыз. Дугагыздан ташламагыз. Габдрахманнар күршесе Галәүләр йорты өстендә тагын ялгыз торна әйләнде. Тырык, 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 тырык. Әллә нинди үзәк өзгеч моң иде ялгыз торна тавышында. Әнә инде һавада 2-3 почмак булып торналар чылбыры китеп бара. Кышлар җылы якка китәләр. Солтангәрәй китеп барган торналарга карап торды да, ялгыз калып үзгәләнгән торнага дәште. Син нигә шуларга ярмыйсың? Ялгызың калып сагыш таратып йөрисең. Кушыл инде төркемеңә. Кушыл. Галәү дә, хатыны да күршеләрен озатырга чыкмадылар. Хатыны Мөнәзәһә сәке читенә утырып, таң алдыннан Галәү атып алып кайткан торна каурыйларын йолкып утыра иде. Язын аткан торнаң бигрәк ябык иде. Монысы ару, хайран итле күренә, диде Мөнәзәһә. Торна каурыйларын шырт-шырт иткән тавыш чыгарып йылка-йылка. Алар бик ерактан очып кайталар бит. Май җыеп ятмыйлар. Шуңа күрә язын кышлар ябык була. Галәү сүзен әйтеп бетерә алмады. Парсыз калган ялгыз торна яңадан әйләнеп кайтып, йорт өстендә әйләнде. Тырык, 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 тырык. Парын эзли инде бу. Эх, атып алырга. Якында гына бит, Юк, авылда ярамый. Авылдашлар яратмас. Быел барыбер китмәс ул. Вакыты җитәр. Безгә дигәне безгә булыр дип, Галәү урамга чыгып китте. Шул торнаны атмасагыз, ашка үләр идегез инде. Әнә парын ишек үзгәләнә, диде урамнан килеп кергән кызы Гөлнәзирә. Ничекләр генә кулыгыз бара? Торна каргышын алмасагыз, башка рәнҗешләр аздыр сезгә. Әле Габдрахман хәлфә өенә күчәргә җыенасыз. Рәхәт күрербез дип уйлыйсыздыр. Урамга чыгарлыкны калдырмадыгыз. Барсы да бармак белән төртеп күрсәтәләр. Күчмигә ни хәлфә йортына. Үз өебездә генә торыйк. Әйтә тигә, әгәр бу эшне эшләсәгез, миңа мәңге кияү табылмаячак. Карт кыз булып калачакмын. Миңа берәү дә яучы җибәрмәячәк. Әйтте диярсез менә. Тик кенә утыр. Бу өйдә кыш чыгып булыр дип беләсеңме? Без күчмәсәк табарлар кемгә бирергә, аптырама. Мондый өскә ишелергә торган йортта ничек кыш чыкмакчы буласың? Нүҗәли синең шарлаклы матур йортта торасың килми? Гомер буе тараканнар арасында ятмабыз лабаса. Курыкма, әни.
Ул тараканнар безнең белән ияреп анда да күчәрләр. Бер дә кайгырма. Гөлнәзирә чиләк көянтәләрен алып суга чыгып китте. Баш очында әйләнгән тырнага карады да: "Юк инде, җаным. Парыңны таба алмассың. Рәнҗисеңдер безгә. Нишлим соң? Кит син моннан. Зәңгәр һаваны канатларың белән телеп, иптәшләрең артыннан оч. Сине парыңнан мәңгелеккә аердылар. Әгәр бу тирәдән ераграк китмәсәң, үзеңне дә атып үтерәчәкләр. Аларда иман юк. Синең парыңны атып алганда, күршеләребезне авылдан куганда, минем дә җанымны үтерделәр. Ни хәлләр итеп бу фани дөньяларда яшәп бетерергә? Авылдашларның кырын карашын, нәфрәтен тоеп яшәп була димени? Мин гомерем буе ялгыз булачакмын. Ә син, ныш җаным, кит моннан. Минем канатым юк шул. Әгәр канатым булса, мин дә очар идем. Барлык хәсрәтләремне таратып, бер кагыныр идем дә. Синең белән икәүләп күккә күтәрелер идек. Очар идек. Еракларга очар идек. Синең парыңның шырт-шырт итеп каурыйларын йолкып утыручылар, үзләренә белем биргән хәлфәләрен, күршеләрен кан елата-елата Себер җибәрүчеләр җирдә калсыннар. Аларның күккә күтәрелергә хаклары юк. Алар күккә күтәрелә алырдайларны, тормышны армый талмый үз җилкәләрендә тартучыларны, һәм синең кебек туган якларын сагынып, ел сайын туган илләренә кайтучыларны юк итәләр дип, күз яшьләрен сөртә-сөртә тәмам ишелгән, бер якка янтайган җил капканы ачып, тереклек елгасына таба атлады. Күршеләрнең гөрләп торган йортын үмизләнеп, сагышланып калган. Канәфер агачының ботагында Фәгыйлә карчыкның ак батист яулыгы эленеп тора. Ул акрын гына искән талгын җилдә саубуллашкан кебек җилферди. Күрәсең, аңсыз Фәгыйлә түтине ат арбасына салып иенә озатканнан соң, аның җирдә ятып калган батист баш яулыгын берәрсе канәфер агачы ботагына элеп куйгандыр. Габдрахманнар олавы, аларны куа баручы атлы гаскәрләр артыннан болыт булып күтәрелгән тузан, көз исен сизеп кызгылт сары төскә кергән шомырт яфракларына килеп уралды. Ләкин күп тә үтмәде, җиз иләктән иләгән кебек, көзге яңгыр ява башлады. Болыты да юк иде бит югыйсә. Әллә бу хәлләргә аптырап, җиһан йылы инде. Булай да моңсуланып, моңаеп утырган карт шомырт авыр сулап: "Хуш, Габдрахман, хуш, Зөһрә, бәхил булыгыз. Без башка сезнең белән бер кайчанда күрешә алмабыз, бер кайчанда. Сез инде аның шулай буласын үзегез дә беләсез. Ләкин күңелегездә, җаныгызда кайчанда булса бер әйләнеп кайтырбыз әле. Әби-бабаларыбыз яткан туган якның изге туфрагына башыбызны салыр өчен булса да кайтырбыз дигән өмет яшәсен. Өметсез шайтан ди. Җаннарыгыз тулы рәнҗү белән китәсездер. Авылдашларыгызга, үзегез дә белмәгән хөкүмәткә, үзләрен дөнья кендеге дип хисаплаган яңа власть хуҗаларына рәнҗеп, йортыгыздан, җирегездән аерылып, билгесезлеккә, бәхилләшеп китеп барасыз. Шулай, үзең тамырларың белән береккән, кендек каның тамган туфрактан аерылу авыр, бик авыр ул, Габдрахман. Туган җирдән аерылу газабын аерылганнар гына белә. Менә миннән, Акборын чишмәсе буенда, Акборын аланында үсеп утырган туганнарыннан аерылган карт шомырттан сорагыз сез аерылу хәлләрен. Ләкин ни эшләмәк кирәк? Язмышың шундый булгач, ни хәлләр итмәк кирәк? Сезне Алансуның риясыз, эшчән халкы мәңге онытмас, дугаларыннан калдырмас дип изгәләнде. Аннан бераз тынып торганнан соң: "Хушыгыз, мәңгелеккә хушыгыз. Безгә рәнҗеп китмәгез. Бәхил булыгыз, авылдашлар. Бер әйләнеп кайтырга язсын. Мәңгелеккә хушыгыз" дип, тагын бер кат кабатлады карт шомырт,
яфракларына җыелган көзге яңгыр тамчыларын әрнүле күз яшьләре итеп кыя-кыя. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Солтангәрәй Габдрахманнарны затып калганнан соң, өйләренә кайтып, әти-әнисе янына сәке кырыена килеп утырды. Әтисе бер сүз дәшмичә гасабиланып, кулын улының иңнәренә салды. Озак кына сүзсез утырганнан соң, улым, Нәфисә кайларда икән соң? Ялантау буйларыннан әйләнеп кайтмыйсыңмы? Эй, Раббым, япь-яшь кыз бала кайларда каңгырап йөри икән. Үзен үзе хараплар итмәсә ярый инде. Ходаем бер Аллам, әле азрактан Хабибулла абзый янына кирип чыгармын. Аңсызланган Фәгыйлә түтине ат арбасына салып, өйләренә алып кайтып киткәндә үзәкләрем өзелде. Әле кеше улы бигрәкләр дә яшь бит. Нинди гаиләне хараплар иттеләр. Авылның каш астындагы күзләре иделәр ләбаса. Әнә, Коддусларга да тентү кергән. Аларны да өйләреннән куарга дип әйтеп әйтәләр ди. Нинди ләгънәт төшкән дөньяга калдык улым. Син бар, бер мишә буйларын, көлиш әрәмәләрен, кыйгасар буйларын урабыз әле. Эзләп кара инде Нәфисәне диюем. Йылы-йылы күзләре шешенеп беткән Миңлебану. Улым бар, тиз генә ашап эчеп ал да, тирә-юньне әйләнеп кайт әле. Таба калсаң кай тирәгә генә затырсың икән. Куркыныч заман, берсе дә кертмәс. Хәзер бөтен кеше үзе өчен курка. Күреп торасың, күзләре тонган, бер кемне аямыйлар. Ул Коддус картның ни гаебе бар инде? Имеш, тифтан үлгән Хәертдин белән Миңлеҗамал улын ялчы итеп тотканнар. Соң ул Рәхимулланы үз балалары урынына үстерделәр ләбаса. 3 яшьлек малай ялгызы калгач, сабыйны берсе дә үзенә сыендырмады. Үги бала асырасаң, авызың борының кан булыр. Өксез бузау асырасаң, авызың борының май булыр дип, Коддус картны алмаска күпме үгетләделәр. Алма, Коддус, үзеңнекеләр ишле, тормыш авыр, ашау-ичү ягы такыр, ничекләр итеп кеше итәрсең ул 3 яшьлек баланы? Әле аннан кем чыгар, акылыңа кил диделәр. Юк, диде Коддус, алам, үземнекеләр янында үсәр әле. Бер кемдә дә төртеп тишкән тамак юк. Нәфисә умаш уганда арышынын күбрәк кушар. Үсәр, Алла теләсә. Кара ничек итеп күзләрен мөлдерәтеп карап тора сабый. Үсәр дип кабатлап, малайны искеләргә төреп алып кайтып китте. Шул чакта беребез дә алмады бит, курыктык. Үз балалары нәрсә кисә шуны киде Рәхимулла, нәрсә ашаса шуны ашады. Араламадылар. Имеш, Рәхимулланы эшләткәннәр. Коддусның үз балалары эшләмичә генә яттымы? Кызу эш вакытында өсләрендәге киемнәрендә салмыйча йоклыйлар иде бит. Иртәдән кичкә кадәр аяк өсте булдылар. Шуңа күрә ашаулары да кешедән арурак иде. Кигән киемнәре дә аерылып торды. Шуларны ялчы тоталар дип сөррергә булганнар. Аптыравыңнан нишләргә белмәссең, валлаһи. Әле бит шул Рәхимулла Коддус кызы Галиябануны үзенә яр итте. Яңа гына өйләнештеләр. Инде тормыш кайсы якка таба бурылыр, ниләр күрербез? Алланың бер үзенә тапшырдык. Ул Зәһрә баласын ничек табар? Тормышлары Себердә ничек булыр? Фәгыйлә түти ничекләр аякка басар? Нәфисә балакаем кайларда интегеп йөри икән. Эзләп кара улым, әтиең дөрес әйтә дип сүзен тәмамлады Миңлебану. Үзе күзләрен сөртә-сөртә, сәке өстенә шакмаклы ашъяулык ябып, ашарга әзерләде. Табын янында сүзләре ялганмады. Кайдан табасың инде аны? Солтангәрәйнең җавабы шул булды. Табын яныннан турып чыгып китте дә, бөтен көче белән күптәннән кисеп куйган кайын утынын ярырга тотынды. Бөтен дөньясына рәнҗеп, ярсый-ярсый, утын бүкәннәренә балта белән урды Солтангәрәй. Шушындый тормыш турында хыялланган идеме соң ул? Тешләрендә Нәфисәне күреп, аңа 17 яшь тулгач яучы җибәрәм дип хыялланып, үзләренең туачак уллары, кызлары турында уйлап, күпме йокысыз төннәр үткәрде. Печән өстендә Нәфисә белән үткәргән ямьле җәй көннәре,
Кызның йылы-йылы шишмә буенда кыңгырау чәчәкләре шигелгән, Гөлҗиһан сабыны исләре килеп торган кулъяулык бүләк итүе. Көлешкә затканда, тереклек елгасын кичкәндә, күбәләктәй җиңел Нәфисәнең Солтангәрәйнең муенына уралган нәфис куллары, егетнең муенын рәхәт кытыклап пышылдавы. Солтангәрәй җаным, мин сине мәңге онытмам. Син минем йөрәгемнән гомер буе китмәссең дип үксүе. Татлы иреннәре, акбырын тугайлыгында, мин буларны күрә аламмы инде? Юк, Солтангәрәй, мин башка бу якларга әйләнеп кайтмаячакмын. Бу безнең беренче һәм соңгы төнебез дип, калтырана елавы күз алдыннан китмәде. Солтангәрәйнең утын пүләннәренә китереп оруы, Нәфисә белән икесенең бәхетен җимерүче. Ул әле кем икәнен дә аңламаган, тормышын шушы хәлгә төшергән властьнымы, айрым кешенеме кыйнавы, үч алуы сыман иде. Бер олау утынны шулай әрни ярып бетереп, пөхтә итеп әрдәнәләргә өеп куйды егет. Тип-тигез итеп, матур итеп, әтисе өйрәткәнчә иде. Кем белә, бәлки дөньялар үзгәрер, Нәфисә бу йортка килен булып төшәр. Кипкән коры утын ягып, өйләрен җылытырлар, кияү-кәләш мунчасы ягарлар. Гел булай гына булмас, ни дә булса үзгәрер дип уйлады егет, инде кояшның ялантау астына тәгәрәвен көтеп. Тиз генә әнисе пешергән умачлы ашны ашады да, киемен алыштырып, юынып, мин шишмә буена уенга төшәм дип чыгып китте. Газизҗан, улыбыз Нәфисәне эзләргә чыкмады. Бер әйләнеп кайтса ни була иде инде, диде Миңлебану рәнҗеп. Үзе беләдер, безнең сүз белән йөрер яшьтә түгел. Нишләргә, кайда йөрергә икәнен үзе беләдер. Алар сүзсез генә чәй эчтеләр дә, йокларга яттылар. Авылны чыгып киткәч, йылы-йылы шешенеп беткән Зөһрә, иренең җилкәсенә башын салып, бер туктаусыз үкседе. Әнине үтерделәр. Кыйнап үтерделәр, Габдрахман. Безнең аркада әнинең башына җиттеләр. Әти нишләр? Үзе дә 70-кә җитеп килә. Шамилебез дә кечкенә. Я Раббым, ни гаепләребез өчен? Бу каһәр төшкән җирән казакны нинди ана тапты икән? Ничек аны җир йотмый икән? Әнине җирли дә алмыйбыз. Авылда дога белән кеше күмәрлек муллалар да калмады. Тынычлан, карчык, зинһар өчен дим, тынычлан. Син хәзер елап кына бер ни эшли алмыйсың. Ул кабахәт бәндәләрне сөендереп елама. Аллаһ Тәгалә барысын да үз урынына куяр. Килер бер көн, ул имансызлар башына янартаулар ишелер. Җир ярылып, сулар айкалып ярларыннан чыгар да, аларны җир йотар. Шулай булыр. Ничек инде шушы әдәмгә охшаган ике аяклы йырткычлар җир йөзендә яшәсен ди. Бу бит дөрес түгел. Әле менә Сталин бу хәлләрне ишетер. Безгә үзебезнең сандуга чиясы кебек бәхетле рәхәт тормыш иткән нигезебезгә кайтырга рөхсәт бирерләр. Вакыт кирәк, аз гына вакыт кирәк. Алда барысы да әйбәт булыр. Ул тайга дигән җирдә дә адәмнәр безнең шикелле куылганнар яшидер ләбаса. Тайга урман бит инде ул. Йорт салып кирербез. Инде Камилебез дә ишәя төште. Пила башын гына тотарлык. Әби дә исәндер, хушыннан гына киткәндер. Терелер Алла теләсә. Ә син безнең Әминәбезне сакла. Шулай дисеңме? Син әйтәм, исәндер дисеңме? Исән генә була күрсен инде. Сау гына була күрсен, бәгыркәем. Күрешүләр генә насыйп булсын. Анысы мин сиңа ышанам. Синең белән миңа бер кайчан да куркыныч түгел. Балаларны саклап кала алсак кына, бу кызыбызны ничекләр табармын? Киндек әбисе дә юк. Киндекләрен кем кисәр? Юлда ул бу хәл булса дип чиста чүпрәкләр кайча алып тыктым үзе. Менә кара әле. Бу тиенчектә бала тудыру өчен кирәкле әйберләр. Урыкма, берәрсе булыр әле. Анда куылганнар арасында кем дә булса булыр. Булмаса, үзем кисәрмен, бер дә курыкма әнисе дип, Габдрахман Зөһрәне кычып алды. Тын гына әти әнисен тыңлап барган Рәшит, куканныкы шикелле эре саргылт тешләрен ыржайтып көлеп, янәшәсендәге атка атланган казакка нәрсәдер сөйләп барган җирән казакка
күзенең шите белән генә карап алды да: "Әти, бу әбине кыйнаган казак та безнең белән тайга дигән урманга барамы? Әгәр тыңламасак, безне дә әбине кыйнаган кебек кыйнап үтерер микән? Әти, әйдә бармыйк сана ул тайгага. Үзебездә генә калыйк. Олан суда рәхәт бит. Дус малайларым сагынырлар мине. Күрше кызы Сәлимә дә сагыныр. Китмик, әти", дип ялварды. Габдрахман шактый вакыт дәшми барды. Улының сүзләрен ишетмәгәнгә салышты. Чөнки җавабы юк иде. Үзенең гаиләсен, улларын яклый алмавына гырләнеп, үзләренә яшь җыелды. 60-ка җиткән әбисен үтергәнче кыйнаганда, кулларын кайрып тотып торган казаклардан ычкынып карчыкны коткара алмавына җаны телгәләнде. Инде менә улына җавап таба алмыйча газаплана. Чөнки ул бу дөньяны үзе дә аңлый алмый. Ул көчсез. Ул ыргылып аккан елгада агып баручы бер йомычка. Агымга каршы йөзә алмый лабаса. Ни эшләсен? Кайларга барсын? Улына ни дип җавап бирсен? Малай әтисе ишетмәде дип уйлап, тагын еламсырап сорады. "Әти дим, әти, син мине ишетәсеңме? Калыйк инде. Олан суда гына калыйк. Габдуллалар, Сабирҗаннар, Сөләйманнар, Сәлимәләр калды бит. Без ник китәбез соң?" Зөһрә бер сүз дәшмичә барган иренә күтәрелеп карады да, аның яшь тулы күзләрен күреп, улына төксе генә әйтеп куйды. "Туктыйсыңмы син, юкмы? Юкка әтиеңне бимазалама. Әгәр хәленнән килсә, бер дә чыгып китмәс иде кана. Үзебездә Олан суда гына калыр идек. Ни хәлләр итәсең соң, балакаем? Юк-бар сораулар биреп борчыма әтиеңне. Аңа болай да авыр. Әни ату син әйт. Әбине кыйнап үтергән теге җирән мыеклы казак безнең белән бармыймы ул? Мин аннан куркам. Ул тайга дигән җирдә кеше үтерә торган шундый абыйлар тагын бар микән? Әни дим, кайтыйк инде." "Ул җирән казак безнең белән бармый, улым. Алла бирсә бармас. Улым, әтиең әйтә, әбиең үлмәде. Ул аңын гына җуйды ди. Алла теләсә терелә ул. Менә без әйләнеп кайтканда кызлар кебек йөгереп йөрер әле әбиең. Менә әйтте диярсең, шулай булыр. Аз гына сабыр итик, улым." Теләчегә килеп җиткәндә, базар урамы гөш килә иде. 7 олау ирләр, хатыннар, балалар, карт-коры, куылучылар, затта килүчеләр, сакчылар, атлы гаскәрләр. Елау, сыктау, кычкырыш, хушлашу сүзләре бергә җыелып, бер гөжләү хасил иткән. Үзәкләрне өзеп, күзгә яшьләр китерә. Әнә озын гәүдәле, беләгенә кызыл тасма бәйләгән берәү ат арбасы өстенә менеп басты да, кулындагы кәгазьне алып исемлек укый башлады. "Җиридән 1 ат, 3 кеше, Олы Нырсыдан 4, Олы Мәтәскәдән 2 гаилә, 8 кеше. Балыклыдан 1 гаилә, Теләчедән Ивановлар, Сауыштан Мифтахетдин, Гөлҗамал, Факиһә, Гәрәй, Олансудан Габдрахман, Зөһрә, Нәфисә, Камил, Рәшид. Олансудан Юсуповлар 5 кеше булырга тиеш. Ник 4 генә?" дип, күзләрен кыса төшеп Габдрахманнар арбасына текәлде. "Кызлары Юсупова Нәфисәне таба алмадык. Үзен үзе үтергән диделәр. Мишә суына батып үлгән ди. Әле гәүдәсе дә калкып чыкмаган. Калганнары барысы да монда", дип җавап бирде Себер китүчеләрне зата килгән кеше. Зөһрә бу тамашага исе китеп шаккатып утыра иде. Кинәт кенә үзен Савышның Мифтахетдин хатыны Гөлҗамалның үксеп елап: "Зөһрәкәем, сезне дә куалармыни? Сезне дә харап итәләрме?" дип кочаклап алуыннан сискәнеп китте. Зөһрәнең күңеле тәмам тулган иде. Күз яшьләре мөлдерәп ташырга тора. Үз хәлендәге Гөлҗамалның аны кочаклап калтырана елавы үзене кинитте. Зөһрә дә үксеп елап җибәрде. Туган җирләрен ташлап, балалары белән җәһәннәм тишегенә, Себергә китәргә җыенган 2 хатын, балаларының, үзләренең язмышлары өчен үзәкләре өзелеп, бу каһәрләнгән дөньяны каргап, туйганчы үкседеләр.
Безне дин сүреме таратасыз дип куалар. Сезне ни куаларсың, Гөлҗамал, дип сорады Зөһрә тынычлана төшкәч. Эй, Зөһрәкәем, ирем фермада мөдир булып эшлидер. Берсе барып әләкләгән, кем икәнен дә әйтмиләр. Имеш, 2 атналық югалган сарыкларны бер нинди дә бүре ашамаган. Ирем Янсуар кешесе Митрәйгә сатып җибәргән дип. Мифтахетдин Янсуарга барып теге Митрәйне эзләп тапты һәм аңа: "Митрәй, минем бит сине күргәнем дә юк. Нинди сарык сатыйм ди мин сиңа? Үземнең авызыма ит калҗасы капмаганыма да әллә ни гомер. Инде итнең исен дә оныттым. Зинһар районга барып дөресен сөйләп бир" дигәч, Митрәй: "Мифтах, мин бит ул сарыкларны базар көнне Теләчедә сатып алдым. Кайсы авыл кешесе икәнен белмим. Кадир атлы әдәм иде. Иртәгә үк районга барам дип калган. Тик анда баргач, әйе, Мифтахетдиннән сатып алдым" дип кул куеп кайткан. Шул гына башыбызга җитте. Тегендә кыйнап кул куйдырганнардыр инде. Янсуарның керәшен хатыннары Митрәй Теләчедән кайткач ай буе кан сиеп жатты. Жан баш сөяге сызлап, әле дә артын сөйләп йөри дип сөйләгәннәр. Соңыннан килеп, теге 2 сарыкларын да алып чыгып киткәннәр. Бу сарыкларны конфисковать итәбез, булар Алансу фермасыннан Мифтахетдиннән сатып алган сарыклар, ничә тәңкә акча түләдең дип аптыратканнар. Тегесе тагын кыйнарлар дип куркып, Кадирга түләгән бәһанә иткән. Шуннан безгә тентү белән килеп керделәр дә, өйнең астын үскә китерделәр. Мифтахетдинемне кыйнап үтерәләр дип торам. Балаларның котышты. Эй, курыктылар инде җан кисәкләрем. Менә шуның өчен югалган 2 сарык өчен каралты кураларыбызны, җәннәт кебек йортыбызны ташлап, җәһәннәмгә китеп барыш, Зөһрәкәем. Зөһрә озак утырып арыган аякларын языйм дип арбадан төште. Аның ишелеп торган гәүдәсен, әвендәй корсагын күреп, Гөлҗамал куллары белән 2 ботына шапылдатып сугып куйды. Ох, Алла кайымла! Бала табар вакытың җиткән ләбаса. Ничекләр итеп намуслары җитеп, бала табар вакыты җиткән хатынны шундый авыр юлга чыгарып җибәрергә кирәк. Юк, кеше түгелдер булар. Җырткыч җанварлардыр дип, күзләрен тагын яшьләндерде. Нишләмәк кирәк, Гөлҗамал? Бер ни эшләр хәл юк. Алла ярдәменнән ташламасын. Баламны ничекләр табармын дип кайгырам. Юлда тулгак башланса ни хәл итәрмен дип елап җибәрде Зөһрә. Безгә бергәрәк булырга кирәк. Олауларда Алла артлы барсыннар. Минем савышның киндек әбисе Җамал түтинең бала таптырганын карап торганым бар. Әзрәк рәтен беләм. Алла теләсә бер җае чыгар әле. Барсы да яхшы булыр дип Зөһрәне юатты Гөлҗамал. Тик калада аермасалар ярар иде инде. Зөһрә дә күңеленә бераз тынычлык иңгәнен тоеп, бергә җиңелрәк булыр шул. Алланың рәхмәтләре яусын сиңа дип Гөлҗамалны кочаклап угалды. Шуннан барсы да арбаларга утырыштылар. Китүчеләр дә, озата килүчеләр дә янә елашырга, саубуллашырга тотындылар. Бәхил булыгыз. Күрешүләр насип булмас инде. Зинһар өчен безгә рәнҗеп калмагыз. Әгәр мөмкинлегегез булса, кош теле кадәр генә хәбәр салыгыз. Үзегезне саклый күрегез, балаларыгызга улбы булмасын. Хушыгыз, догада тора күрегез. Безнең исән сау әйләнеп кайтуыбызны теләп дуга кылыгыз. Күрешә алмасак, бәхил булыгыз. Габдрахманнар олавы беренче булып кузгалды. Алар артыннан Мифтахетдиннәр иярде. 7 олау, кыр кызлары кебек тезелешеп, Теләче үреннән төште дә Казанга таба юл тотты. Карале, Габдрахман, безгә ничек кенә булса да бергәрәк, бер-беребезгә якынрак булырга кирәк. Җиңелрәк булыр. Ашау эчүне дә бергә тотыйк. 1 казан асу арума, 2 казан асума. Хатының да соңгы көннәрен йөри. Минем Гөлҗамал аның ишеге аста. Зөһрәгә булышыр. Балалар да бер-берсенә күз колак булырлар, диде Мифтахетдин. Үзем дә шуны уйлап барам әле, Мифтахетдин. Әгәр Казанда аермасалар, әйдә шулай эшлик әле. Безгә бурын салындырып, өметне өзеп йөрергә һич ярамый. Яшәргә тырышырга кирәк. Ничек булса да, тормышны яңадан башлап, кеше көнләштерерлек итеп яшәргә кирәк. Балаларны аякка бастырасы бар.
Әйдәле Мифтахетдин бергәләшик дип Габдрахман атына шүңгерде. Теләшидә озак кына басып торып ялыккан айгыр алдырып атлап йөришен тизләтте. Хайран гына аяз көн иде ләбаса. Алар авылдан чыгып киткәндә яңгыр ява башлады. Инде әнә Казан ягыннан йокымсырап уеп, мендәр ак болытлар зәп-зәңгәр күктә кайсы киме, кайсы ак таулар кыяфәтендә йөзеп йөрделәр дә, акрын гына кара кушкыл күгелҗем төскә кереп, бергә укмаштылар. Әле генә зәп-зәңгәр булып торган күк йөзе куркыныч дәһшәтле кыяфәткә кереп, җир өсте караңгылыкка чумды. Инде күкчә үрен төшкәндә ишеп яварга да тотынды. Габдрахманның йөзеннән яңгыр тамчылары агып төште. Каһәр төшкере, шунысы гына җитмәгән иде дип, әзерләп куйган брезент кажаннарны хатынының улларының өстенә рәтләбрәк япты. Юешләнә күрмәгез. Кием салымнарны киптерергә урын булмаячак, диде ул кайгырып. Күкчә зираты ягыннан үзеп кызгын кычкырган тавыш ишетелә. Зират яныннан узганда укый торган дугага дип кулын күтәргән Зөһрә зират ягына кайрылып карады да: "Кем башына шулай кыңгылдыйсың? Без узып киткәнче тын гына агач башында утыра алмадыңмы, хәерсез нәрсә? Үлем хәбәрчесе", дип сөйләнеп алды. Бу кызгынның тавышы җаннарга, йөрәкләргә, инде телгәләнеп беткән йөрәкләргә яңа яра, мәңге төзәлмәслек җәрәхәт салгандай итте. Коң, мәңгегә китәсез, мәңгегә. Сез бер кайчанда әйләнеп кайтмаячаксыз. Сезнең соңгы урыныгыз Алансуның җиләкле, догалы әби бабаларыгыз күмелгән зиратында түгел, ә Себернең чебен черкиле, кыргый җәнлекләр белән мыжлап торган, кылач җитә алмаслык гаскәр әрбет, чыршы агачлары арасында булачак. Мәңгегә хушыгыз, дип, йөрәкләргә шум салып, кызгын тавышы озак яңгырап торды. Кызгын тавышы тынып озак та үтмәде. Олаучыларның баш очында ук эчпешмак ясап, кара кушкыл болытларны канатлары белән телә-телә таратырга теләгәндәй кагынып, җылы якларга китеп баручы торналар тавышы сөрелгәннәрнең җанына, йөрәгенә ифрат авыр җәрәхәт, хәсрәт өстәде. Булай да күңелләре йылый, мөлдерәмә күз яшьләре җаннарына җыелып, чайкалып түгелергә тора. Торналар: "Без барыбыз да барып җитә алмаячакбыз, күбебез үләчәкбез. Сез инде исән-имин барып җитә күрегез. Безнең язмышлар уртак, кышларның да, кешеләрнең дә язмышлары уртак, тырыйк дигән кебек, һавада әллә ничә эчпешмак торналар чылбыры иңгелдәп китеп баралар иде. Хушыгыз, җаннарым, исән генә була күрегез. Без дә исән сау барып урнашыйк. Ни күрсәк тә, без гаиләләребез белән бергә. Алла теләсә барысы да яхшы булыр. Юлларыбызда Аллаһ юлдаш булсын. Ходаем Аллам, Тәңрем, бу туган җирдән мәңгегә аерылу. Габдрахман, син дә күзләреңне тутырып, бу кырларга, басуларга, үзебезнең урманнарга карап кал, җаным. Күз нурларыбыз шушында түгелеп калсын. Күзләремне тутырып карап калыйм әле. Мәңге онытылмаслык булсын. Үзәкләр өзелеп, туган яклар искә төшкәндә, күз алдына килеп басарлык булсын, дип, Зөһрә урманнарга, инде уңышлары җыеп алынган, бала чакта ничә кабат аяк табаннарын канаткан сыргылт сары камылларга, тезелешеп киткән, инде азрак саргылт төсен югалта төшкән салам эскертләренә, көз килүен сизеп, моңаешып күч булып утырган ромашкаларга, юл буена сибелеп калган күк чәчәкләргә, яшел яфраклары арасыннан инде алтын су сары төскә керә башлаган рәт кайын агачларына дәшми-тынмый гына карап барды. Әнә кайыннар арасына кереп югалган кызгылт сары төлкенең йөнтәс койрыгы күренеп калды. Зөһрәнең күңелендә
әтисе көйли торган бер җыр кабатланды. Кызыл гына ала төлке, урман күрке. Ни югалтты газиз башкаең? Туган җирләреннән аерылганның таба алмассың кабер ташларын. Кызыл гына ала төлке, урман күрке. Төлкеләрсез урман урманмы? Әллә безнең башлар сыктый-сыктый аерылышу өчен туганмы? Кызыл гына ала төлке, урман күрке. Кайын төпләрендә өне бар. Туган якларында яшәгәннең кайтып керер җылы ие бар. Зөһрә әтисенең бу җырны җырлый-җырлый печән чапканын хәтерли. Сүзләренең мәгънәсен аңлап бетермәсә дә, ничектер әтисенең моңлы тавышы күңеленә сеңеп калган иде. Хәзер генә мәгънәсен аңлады. Ай, бу шигырьне катаржаннар, яисә теге яки бу сәбәп аркасында йортсыз җирсез калганнар язган лабаса. Зөһрәнең алдагы тормышы турында җыру җырлаган икән бит әтисе. Менә әти, синең кызыңның өне дә, җылы ие дә юк. Берние дә юк. Бары тик таш юлдан олау абазга тиялеп чыгып киткән кияүең, ике оныгың һәм йөрәк астында без кая барабыз соң, әни? Ник миңа тынгы бирмичә бимазалап, олауларга тиялеп билгесезлеккә таба чыгып киттек дип, бу шомлы дөньяга килергә ашкынып, әнисенең йөрәген авырттырып тибенүче нәни кызы Әминәсе бар. Әйе, бу нарасый әгәр исән сау туа калса, Нәфисәсенә охшаган кыз булырга тиеш. Кызыл гына ала төлке, урман күрке. Җанкайларым кая очына? Истәлегем булып, җырым кайтсын. Әйләнепләр җәннәт кошына. Кызыл гына ала төлке, урман күрке. Зөһрәнең күңелендә әтисенең бу җыры озак яңгырап барды. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Солтангәрәй Яковлар тәрәзәсен сак кына чиртүгә пәрдә читен күтәреп карадылар. Бу Нәфисә иде. Ул сак кына адымнар белән ишекне ачып чыкты да, егетнең кочагына сеңде. Һәм шунда эреде бетте. Килдең, килдең, мин синең киләсеңне белдем, шундый көттем җаным. Олансу юлларына карап күз нурларым түгелеп бетте. Әтиләр киттеләрме? Атлы гаскәрләр килдеме? Мине таптырып әти-әниемне кыйнамадылармы дип, егетне мең төрле сорауга күмде кыз. Киттеләр җаным. Әти-әниеңә тимәделәр. Шәрәфи котырган иде. Кая качырдың кызыңны, мәчет кызгыны дип, күршем Минислам абзыйның йортын астын өскә китерде. Ләкин әти-әниеңә кагылмадылар, диде егет, шашынып кызның яшьле күзләреннән үбә-үбә. Аңсыз яткан Фәгыйлә түти турында әйтеп тормады. Йөрәген бозмыйм. Бу аның булай да яралы йөрәгенә учлап тоз салу белән бер булыр дип уйлады. Мәхәббәт утында янган ике яшь йөрәк бер-берсенең куенында эреп төнне үткәрделәр. Берни турында уйлысы, сөйләшәсе килми иде. Бүген Җәкәү абый әллә кайларга барып кайтты. Миңа әллә нинди язулар әзерлим диде дип сүз башлаган Нәфисәне Солтангәрәй шунда ук бүлдерде. Кирәкми, Нәфисә. Әйдә ул турыда бүген сөйләшмибез. Минем китү, аерылу турында сөйләшәсем килми. Беләсеңме? Мин әти-әниеңә сине көлешкә затып куюымны хәбәр иттем. Шундый сөенделәр инде. Хәтта әниең мине кочып угалды. Аннан ипләп кенә әтиеңнән сине миңа кияүгә бирүен сорадым. Бирделәрме, Солтангәрәй? Каршы килмәделәрме? Бирделәрме? Бирделәр җаным. Мин әйттем, Габдрахман абзый, Нәфисәне эзләп табам. Ташкент Себер түгел. Себер булса да эзләп табам, кирәк булса үзем дә Себер китәм дидем. Аның өчен борчылмагыз, мин кызыгызны саклармын дидем. Менә 17 генә тулсын, өйләнешербез. Әле бәлки авылда яшәргә дә рөхсәт бирерләр. Бер дә курыкма, Нәфисә җаным. Мин әле иртәгә дә килермен. Сине Җәкәү абзый атнауын көнсез озата алмас. Чөнки бу ыгызыгының азрак тынуы кирәк.
Син кайсы тәрәзә янында йоклыйсың? Шул тәрәзәгә чиртермен. Мин көне буе чоланда качып ятам. Төнлә йокларга гына чыгам. Жәкәү абзый әйтә, у нас то же самое творится. Черт знает что, тебя, доченька, скоро проводить надо. Пока бумага приготовлю. Без бумаг не сможешь доехать до Узбекистан ди. Мин аңлап бетермәдем, шул язулар турында әйтүедер инде. Шулайдыр, булды егетнең җавабы. Минем дә урысчам юк бит. Тел белмичә ничек барып җитәрсең икәнсең, Нәфисә? Жәкәү абзый, поезга утыртып җибәрәм, анда Гыйният каршы алыр диде. Алай булса гына, миңа Гыйният абзыйның әдресен бирделәр. Мин сине заклап изләп табармын. Авылга кайта алмасак, миңа да шунда берәр эш булыр әле, җае чыгар. Син кайгырма гына, җаным, кайгырма гына дип, күзләреннән, ирененнән үбә-үбә юатты кызны егет. Без барыбер бергә булырбыз. Безне беркем дә аера алмас. Тик хәзер миңа китәргә кирәк, җаным. Хуш булып тор. Иртәгә караңгылану белән синең яныңа очар коштай килеп җитәрмен. Бүген дә көнне үткәр алмыйча интегеп беттем. Әти-әниләр сине эзли чыгарга кушалар. Мин чыгып китмәгәч, әни, утының качмас, бар, урман су буйларын әйләнеп кайт дип үзәгемә үтте. Мин аларга синең кайда икәнне әйтә алмыйм инде. Белмәүләре яхшы, Алла сакласын. Ялгыш авызларыннан ычкынып китәр дә харап булырбыз. Әти-әниең исә синең кайда икәнеңне белеп тынычлап киттеләр, Аллага шөкер. Ату Зөһрә апа синең өчен бигрәкләр дә кайгыра, үзгәләнә иде. Хуш, җаным. Иртәгәгә кадәр дип, төн эченә кереп иреде Солтангәрәй. Җәкәүләрнең әтәчләре таң беленүен хәбәр итеп, карлыккан тавыш белән җиһанга аваз салды. Хәбибулла карт аңсыз яткан карчыгы янында озак утырды. Әниләре яныннан бер адымда китмәгән кызлары Асилә белән Рәшидә нишләргә, әниләренә ничек булышырга белмичә аптырап беттеләр. Им-том итеп карадылар, файдасы тимәде. Хәбибулла атын җигеп улы Шамил белән районнан доктор алып кайтты. Аппак сакал мыегын пөхтәләп кискән, күзенә түгәрәк күзлек элеп куйган доктор авыруны озаклап тыңлады, тикшерде, күзләрен ачтырып карады да, мин монда бер нишли алмыйм, йөрәге таза, бәлки аңына килер. Вакыт кирәк, бу очракта вакыт доктор, көтәргә кирәк дип чемоданга охшаган сумкасын шыртлатып ябып куйды. Доктор, кайчан уяныр икәнсең ул? Иртәгәме, бер атнаданмы? Мин бер сүз дә әйтә алмыйм. Бәлки иртәгә, бәлки бер айдан, бәлки... Нәрсә, бәлки үләр димәкче буласызмы? Мин алай дип әйтмәдем. Карчыгың бик зур стресс кичергән. Аркасындагы камчы эзләрен спирт белән сөрткәләп, менә бу мазь белән майлагыз. Бер положениедә гына ятмасын. Әйләндергәләп торыгыз. Берәр атнадан аңына килмәсә, мине килеп алырсыз. Рәхмәт, доктор. Бусы сезгә. Авыз итәрсез дип, Хәбибулла докторга 3 литрлы банкада гәрәбәдәй сап-сары яхутта янып торган бал чыгарып бирде. Доктор күңел өчен генә не надо дисә дә, йөзе яктырып китеп, я обязательно еще раз приеду. А жена твоя поправится дип, Хәбибулла күңелендә өмет чаткылары уятып, тарантаска менеп утырды. Улы Шамил докторны озата китте. Эй, кукан! Шамил шиңгерүгә ат җиңел генә җилдереп алга очты. Хороший конь. Откуда в деревне такой благородный скакун? В этих краях я не видел такого коня голубых кровей. Это же арабский скакун. Как он сюда попал? Русчаны аз гына сукалаган Шамил, «Это Ташкеннан, дәде подарок» дип, бик белдеклеләнеп җавап бирде. Әле өстәп тә куйды. Ол там большой большевик. Понятно, диде доктор. А что же твой дядя не спас твою сестру и маму? Вот что мне непонятно, сынок. Это мне совсем непонятно. Доктор Олансудагы хәлләрдән хәбәрдар иде. Черт знает, что творится. Габдрахмана я знаю. В чем его вина? Он такой порядочный мужчина. Плюс ко всему, очень грамотный. Ведь в деревне таких грамотных людей-то нет. И семья какая была. Жена, дети, дочка красавица.
Дочку не нашли? Говорили, что она пропала. Не знай. Шамил рус сүзләрен аның хәтле күп белмәү сәбәпле шул җаваптан узалмады. Шулай да бу докторның җизнәсе Габдрахманны, Зөһрә апасын, Нәфисәне яратып сөйләвен аңлап, «Они очень хороший» дип өстәп куярга булдырды. Үзенең шундый оста итеп чын урыс белән сөйләшә белүенә куанып, кайткач бу хәбәрне әтисенә, апаларына, малайларга җиткерергә ниятләп, атының дилбегәсен кагып куйды. «На, кулкан малкай!» Шуны гына көткән юртак алдырып китте. Җил генә сызгырып малайның чәчләрен тузгытты. Шамил Фәгыйләнең төпчеге, ялгыш кына дөньяга килгән малай. 40 яшендә Фәгыйлә: «Хәбибулла, минем никтер ишем үсә. Доктор кистадыр ди. Ул нинә мәрсә соң дигәч, ит үсә инде Фәгыйлә түти, аңа операция кирәк ди. Мин никтер куркам. Пычак астына керәсем килми. Шакир мулла абыстайына барып сылатып та кайттым. Ул да шулай диде. Суңга таба ул киста дигәнең никтер селкенә башлады ди. Эй Аллам, нигә әйтмисең аны? Хәзер ат җигәмдә докторга алып барам. Нәрсәгә миннән яшерәсең? Әллә нинди авыруга әйләнер тагын. Теләшедән Фәгыйлә түти шак катып, аптырап, Хәбибулла ышынып кайтты. Бәби туа ди бите. 60-ка җиткәндә кемгә Ходай мондый бәхет биргән? Кемгә? Миңа, Хәбибуллага. Инде төшертергә дә сыңдый рәхмәт төшкере. Ник үтерәсең ул баланы, тусын? Миңа ярдәмче булыр. Кыз туса сиңа охшаган, матур, уңган булыр. Малай туса картаймыш көне бездә безнең яныбызда яшәр. Тегеләре кияүгә китеп беттеләр. Һай малкай, әйдәле олан суга ишәле. Хәбибулла бабаңның бәбие туарга тора ди бит. Нәрсә өстерәлеп барасың? Хәбибулла, ни сөйләвең бу? Нинди бала табу? Әдәм көлкеләренә генә калдык. Син беләсеңме кызың Зөһрәнең курсаклы икәнен? Бу ике бала бер юлы туачаклар. Аллартлы. Авыл халкы ни сөйләмәс? Хур булабыз бит. Әйдә чарасын тап. Кәвәл керәшеннәре арасында шундый карчык бар ди. Үрине атлы. Зинһарлап сорыйм, бер җаен таба күр. Кагылып кына кара. Шул көнне үк айырам. 3 тапкыр талак әйтәм и вәссәлам. Әле миңа яшь хатыннарда киләчәк. Байлыгым да бар, көч-куәт дигәннән анысын сөйләп тә торасы юк. 60-ка җиткәндә балаң тусын әле. Шуны белеп тә миңа яшь хатыннар киләчәк. Әйт сиңа, попробуй, диде Хәбибулла карт ярсып. Фәгыйлә дәшмәде. Шул көннән соң 4 ай узгач, Фәгыйләнең Шамиле, тагын 1 айдан Зөһрәнең Рәшите бу якты дөньяга без тудык дип аваз салдылар. Менә шундый бүләк ясады Фәгыйлә Хәбибуллага. Ул малайны апалары, әти-әнисе иркәләп, сөеп кенә үстерделәр. Фәгыйлә каяда булса киткәндә, баласын Зөһрә, Зөһрә югында кызының улын Фәгыйлә имезде. Алансу халкы башта аптырап шак катса да, соңыннан оныттылар. Бу турыда сөйләми башладылар. Бер көнне Шамиленә 10 яшь тулганда Фәгыйлә Хәбибуллага әйтә куйды. Син әйтәм, ничекләр генә теге вакытта кәвәлгә үринә каршы калып бармадың? Эй, картым, бу улыбыз булмаса нишләр идек? Дөньябызның бер ягы китек булыр иде. Икәү каңгырыплар йөрер идек. Менә инде улыбыз да кул арасына керә башлады. Аллага шөкер. Бигрәкләр дә уңган, зиһенле бала. Гыйниятулласы кайтып йөри алмый. Үзбәкстанда бик зур кеше Бәлшәвик зур доктор кызына өйләнде дә вакыты юктыр инде. Рәхмәт сиңа картым. Дөньябыз түгәрәк, берәм-берәм тупырдашып оныклар туа тора. Инде исемнәрен дә буташтыра башладым. Менә шулай дөньяга килде Шамил. Инде хәзер 11-нче яшькә чыкты. Тик әнисе һәм Зөһрә апасы белән булган хәлләр генә нәни йөрәген пәрә-пәрә китереп телгәли. Баланың колагында әнисенең ачыргаланып кычкыруы, кызын жәлләп, баласын шушы хәлгә төшергән әдәм имгәкләрен каргап үзгәләнүе, яланбаш калып тузгыган ак чәчләренең җилдә җилфердәве, ак күлмәген тасма-тасма телгән канлы камчы эзләре күз алдыннан китмичә, һәр төн аптырата. Әнисен кыйнаган җирән казакны төшендә күрә.
Ул казак төнлә күзен йомуга Шамил янына камчысын күтәреп килеп җитә. Кызгылт чәчләре утка әйләнеп ялкынланып торалар. Авызыннан, аждаһа авызыннан чыккан кебек кызгылт ут бөркелә. Малай куркып уянып китә дә, урыныннан торып йоклап яткан апалары ортасына кереп чума. Инде ничә көн шулай булды. Әнисе әле һаман аңына килә алмый. Йоклый да йоклый. Күрше каракай кереп, ул мәрткә киткәндер, бер уяныр әле дип юата юатуын. Көндә авыз борыны тирәсенә көзгә куеп карыйлар. Анысы ни эшкәдер тагын? Барбер үзен күрми иш инде ул. Каракай көн сайын Ясин укып чыгып китә. Ясин укыгач, тереләсе кеше терелә, үләсе кеше җиңел генә үлеп китә ди. Ниткән үлем? Әнисеннән башка малай нишләр? Иртән торуга, әйдә улым, тор инде. Кояш әнә әллә кайчан уянып, урыстау өстенә менеп кунган. Бодай оныннан шундый тәмле кыймак пешердем. Суынганчы аша, синең үсә торган чагың. Суынгач кыймакның бер тәме дә калмый аның дип, кем уятыр? Малай шуннан курка. Тәне эсселе суыклы булып китеп, шимер-шимер итә. Шамил башын тотып, үз уйларына бирелде. Үлә күрмә, әнием җаным, үлә күрмә ди ул үкси-үкси. Исмәгыйльләр, Хәмзәләр, синең әниең түгел ул, әбиең. Андый әби әни булмый дип үртәсәләр дә, малайга аның әнисеннән дә матуррак әни юк. Исмәгыйльнең әнисенә 28 яшь, ә Хәмзәнең әбисе дә Фәгыйләдән күпкә яшь. Булса соң, булсын, ә аның әнисенең чәчләре ак булса да шундый матур. Аппактан киенеп ашка барганда, авыл хатыннары бигрәк матур инде бу Фәгыйлә түти, һич картаясы юк дип сокланып карап калалар. Ә кылагындагы яулыгын артка бәйләгәндә, кояш юк чагында да җим-җим итеп торган чын зөбәрҗәт алкасы. Ул алканы Гыниятулла абыйсы Ташкенттан алып кайткан иде. Ә төп-төз итеп кайган читекләр киеп, кәс-кәс атлап йөрүләрен итера. Аларныкы яшь булсалар да, Хәмзәнең әбисе бөкрәйгән, ә Исмәгыйльнең әнисе кара шадыра, битенә кара борчак сипкән күк. Шамилне синең әниең әби дип үрти башласалар, ул күп сорап тормый, пишүрлекләренә менеп төшә. Икенче көнне тегеләрнең әниләре, я әбиләре жалу белән килсәләр дә орышмыйлар Шамилне. Улым, ди Хәбибулла, нигәле син нәсел черетеп сугышып йөрисең? Алай ярамый, улым. Ни нәрсәгә дип суктың инде син ул Исмәгыйльгә? Синең әниең әби дип үртәмәсен. Тагын бер әйтсә, тагын сугам. Улым, йодрык белән хәл итмиләр андый эшне. Телең белән ипләп кенә аңлат. Әйсәнә, аңламый ишалар. Үз анасының кара шадыра икәнен белми ул. Улым, кешенең кимчелеген өстенә бәреп әйтмә. Ул гомер буе былай да кимсенеп яши. Алай ярамый, улым. Әти минем әни дә яшәр алмый бит. Ник алар мине үртиләр соң? Алар аңламагач, аннары гына сугам мин. Ниткән сугу ул, улым. Кешегә түгел, хайванга да сугарга ярамый. Алар надан, улым. Син алардан үрнәк алма. Алга таба яхшы укы. Менә син шунда гына кем баласы икәнеңне аңлата алырсың. Башка сугышып йөрмә, балам, яме? Ярар, әти, башка тимәм. Барыбер безнең әни иң матуры, иң яше, иеме? Шулай булмаган кая, балам. Синең әниең иң әйбәте, иң матуры, иң яше. Улым, минем белән бер хәл булса, әниеңне син карарсың, яме? Ә синең белән нәрсә булсын соң? Әти, синең белән бер нәрсә булмый. Алла бирса дигән, улым. Дөнья хәлен белеп булмый. Иртәгә Куканның аягын ныгытып, Кыйгасар елгасы буйларыннан әйләнеп кайтырсың. Ярар, әти, ди Шамил, тәмам тынычланып. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Кинәт кенә күк йөзендә болытлар хасил булып, яңгыр ява башлады. Үзәкләргә үтеп, нечкә иләктән иләгән кебек, туктаусыз явар кебек. Мур кыргыры, туктарга охшамаган бу яңгыр. Итәк чабуларыгызны кажан астына рәтләп җыештырыгыз. Юешләнсәгез начар булыр. Киемнәрегезне киптерергә җылы куышыбыз юк. Бер Аллаһка гына таянырга кала дип,
Габдрахман Зөһрәнең аякларын кажан итәкләре белән каплый төште. Менә бит эшләр кая таба бара. Безгә ата-ана, әби-бабаларыбыз яшәгән җирдә, туган туфракта яшәргә ярамый. Ярар. Мине халыкка дин сөреме таратасың, балаларның миен агулыйсың дип кусыннар да ди. Синең Зөһрә, туачак Нарасыйның, бу ике баламның, Нәфисәнең ни гаебе бар? Синең турда бит уңганлыгына шик чама юк. Чын җый остасы дип сөйлиләр. Авылның хатын-кызлары сиңа күлмәк, алъяпкыч тектерергә чират торалар. Буй җиткән кызлар никах күлмәкләрен әйбәт җыйлый дип, ел буе чиратка язылалар. Син чиккән чигүләр тире чәчәкләр сыман була дип шаккаталар иде. Кискән токмашың тигәрҗеп калынлыгы гына. Кулың белән тимә тиясең ләбаса, Зөһрә. Синең нинди гөнаһларың бар соң? Әгәр улларым, Нәфисәм, туачак балабыз белән сез авылда калсагыз да, җаным тыныч булыр иде. Ничек булса да яшәр идегез әле. Илдә чыпчык үлмидиләр бит. Ә мин бөтен гаиләмне төяп, үлемгә алып барам түгелме соң? Һәм бер ни эшли алмыйм. Бер ни эшләр хәлем юк. Габдрахманның матур кичкенә генә итеп калдырып сөннәтләнгән сакал мыегында вак-вак кына энҗе ташлар сибелгән кебек, яңгыр тамчылары җимелди. Шишенә төшкән аякларын сузып, артка таба карап барган Зөһрәнең иренең гаҗизләнгән йөзен күреп, бәгыре телгәләнде. Әнә, әллә сибеп яуган вак яңгыр тамчылары, әллә җаныннан, бәгыреннән актарылып чыккан күз яшьләре Габдрахманның яңагы буйлап тәгәрәделәр. Катыржаннарны заткан кебек, кырыйларында атка атланган сакчылар зата бара. Син әйтәм, ник әллә ниткән тузга язмаган сүзләр сөйләп җанымны талыйсың, үзеңне дә бетерәсең, ә? Әйдә, яумаган яңгыр түгел, бер туктар әле. Туз түгел, эремәбез. Аллаһ Тәгалә җан биргәнгә җүнен бирермен дигән. Син бүген әллә нинди, Габдрахман. Үзеңә бер дә охшамагансың. Әйдә, җебемик. Син китеп, мин үзем генә калсам, синнән башка яшәп булыр дисеңме? Синнән башка мин яши аламмы инде, җаным? Болай гаиләбез белән бергә булгач җан тынычрак ул. Ни күрсәк тә бергә күрербез. Мин, Зөһрә, Теләчедә Себер китүчеләрне күреп шаклар каттым. Барысы да танышлар, барысы да уңган булган гаиләләр. Мифтахетдин белән Гөлҗамалны гына күрәле син. Алар бит Савуш авылының каш астындагы күзләре. Аларны да Себергә сөргәч нәрсә була инде ул, ә? Әйт әле син шуны. Көнне төнгә ялгап эшләүче кешеләрне җыеп, Себергә кугач, монда бары тик юк бар бәндәләр, җыен ялкау, эчкече, исәпкә бар санга юк адәмнәр генә кала. Кем кулына кала бу басу кырлар? Язгы чәчүгә төшә алырлар дисеңме дип, Габдрахман янәшәсендә зата баручы атлыга күз кырые белән генә карап алды. Тегесе тәмәкесеннән быжыра-быжыра төтен чыгарып, үз алдына гына карап бара иде. Үзләре беләдер. Син әйтәм, алар өчен башыңны ватма зинһар. Үзебез исән-имин барып җитеп, баламны табалсам ярар иде. 9 ай буе йөрәк астында күтәреп йөрткән Нарасыйның исән-имин дөньяга килүен, 4 саныда төгәл булып үсүендә күрәсе килә бит ул, Габдрахман. Белмим, ничекләр генә дөньяларга килер бу сабый. Себер суыкларына ничекләр генә чыдар балакаем. Әле тегеләре дә яшь. Әнә, Рәшитебезнең күңеле төшенкеләнде. Сөйләшмичә генә үз алдына уйланып утыра. Үз уйларына батып, нәрсәләр, ниләр уйлап килә икән ул. Теге әнине кыйнаган җирән казактан шундый курыкты инде балакаем. Безгә ярып Себергә бармыймы ул дип коты чыкты. Матавыкланып әйтергә онытып торам лабаса. Безне затырга килүчеләр арасында Солтан Гәрәй дә бар иде. Яныма килеп колагыма: "Габдрахман абый, Зөһрә апа бер дә кайгырмасын, Вәгыйлә түтине ат арбасына салып иләренә алып кайтып киттеләр. Ул әле аңына килмәгән. Хәбибулла абзый доктор артыннан китте. Алла теләсә барысы да яхшы булыр. Нәфисә өчен кайгырмагыз. Мин аны үзем алып кайтырмын. Бер дә кайгырмагыз, саклармын", дип пышылдады.
Тагын әллә ниләр әйтәсе килгән иде, теге иснәнеп йөрүче Ярми килеп басты. Шуннан Солтангәрәй хушлашып китеп барды. Син әйтәм, ник аны әллә кайчан әйтмичә торасың? Ну бу ирләрне. Минем йөрәгемнең пара-пара килеп телгәләнгәнен беләсең бит. Әнине үтергәннәр дип йөрәгемнән кара каннар тамганын беләсең ләбаса. Җаның юктыр синең, Габдрахман. Бу озатышулар белән исемнән чыгып киткән карчык. Үземдә әбинең исән икәнен белеп шундый сөендем. Рәнҗемә инде миңа. Ачуланма зинһар. Зөһрә дәшмичә генә барды да, акрын гына. Әнием җаным, Аллага шөкер, исән икәнсең бит, исән икәнсең. Инде аңына гына килсә ярар иде. Карт әтиемне, энекәшемне ятим калдырып үлеп кенә китә күрмәсен дип, күз яшьләрен сөртеп алды. Күрәсеңме әтисе, нинди яхшы хәбәрләр килеп ирешеп тора. Әни аңында булмаса да исән. Нәфисәбезне Җәкәү абзый, Солтангәрәй ят күзләрдән яшереп тоталар. Мин ул егеткә ышанам. Ул безнең кызыбызга җил яңгыр тидермәс. Иләнешеп матур итеп яши күрсеннәр инде. Ул Салмытагай кулына эләгеп хараплар була күрмәсеннәр. Бигрәкләр дә куркыныч дөнья бит. Кемнең дус, кемнең дошман икәнен белә торган түгел. Авылда бер-береңә учак ягарга, утлы күмергә, ипи тозга керешеп йөргән ут күршең хөсетле, явыз, ялганчы кеше булып чыкты. Бер кемгә ышанырга юк монда әтисе. Үз-үзеңә дә ышанырлык түгел. Яңгыр тора бара көчәйде генә. Габдрахман кажанының башлыгын киеп куйса да, салкын яңгыр тамчылары битеннән муенына таба актылар. Ул Зөһрә, балаларның өстенә әйбәтләбрәк яб әле дип, бер-берсенең куеннарына кереп йоклап киткән улларына карап алды. Әйдә, рәхәтләнеп йокласыннар. Уянгач ашап алырбыз. Үзең дә ширем итеп ал. Бу арада рәтләп йокы күргәнебез булмады. Сиңа ял кирәк, карчык. Тынычлап йоклап алырга кирәк. Әле алда ни буласын белмибез бит. Ял итеп ал. Габдрахман дилбегәсен кагып атына шөңгереп алды. Ул ара яңгыр астында килеп чыланган сакчы Габдрахманның атына китереп орды. Нәрсә? Үләкчә кебек ширәлеп барашың. Синең арттан күпме олау абуш килә? Күрәсеңме? Барыбыз да җеп бертексез булдык. Мәчет каңгызы, дип, ата-анасын искә төшереп сүгенеп куйды. Алдырып чаптырып киткән атыннан чак кына очып төшми калган Габдрахманга бу сакау тавыш бик таныш кебек тоелды. Кем генә булды соң әле бу тешкә тия торган нечкә, тимерне тимергә ашкыганда гына чыга торган тавыш иясе? Габдрахманның миен шул сорау бораулады. Һич кенә исенә төшми бит. Йөзен дә күрә торган түгел. Кажан башлыгын йөзенә үк төшереп кигән. Күзе генә күренерлек итеп калдырган. Кем генә шулай сакауланып сөйләшә иде соң? Үләкчә кебек ширәлеп барашың, диде. Шул вакыт баш өстеннән шакылдап Саескан очып китте. Саескан! Габдрахманның күз алдына яшен тизлеге белән мәдрәсәдә укучы бер шәкертнең йөзе килеп басты. Исеме ничек иде соң әле? Аңгырарак кына малай иде. Саескан дигән сүзне Чаешкан дип әйтеп, шәкертләрне көлдерүе исенә төште. Габдрахман шәкертенә укып чыкканчы шул авазны өйрәтә алмады. Башта шәкертләр малайга үртәп, исеме дә искә төште. Мансур исемле иде бит. Мансур дип әйт әле, Сары дип әйт әле диләр. Тегесе Манчур, Чары дияр иде. Аннан соң тегеләр хихылдап көләрләр иде. Балаларны җыеп күп аңлатты Габдрахман хәлфә. Кешенең кимчелегеннән көләргә ярамый. Аллаһы Тәгалә көлгән кешеләрнең үзләренә дә әллә нинди кайгы хәсрәтләр китерер дип куркытып та карады. Малай көч хәл белән хәреф танырга өйрәнеп чыгып китте. Беренче тапкыр малайын мәдрәсәгә китергәндә Мансурның әтисе: Габдрахман, әйдә әзрәк кул куярлык, акча саны ялырлык булса ярар. Ите сиңа, сөяге миңа. Туганнан ук шундый элә танаксыз аңгырарак булды бу улым дигән иде. Борын астыннан сап-сары булып маңкалары агып торган, тетелеп беткән кием салымнан, ялангач аяклары шибиләнеп беткән малайга карап,
Улым бар, борыныңны сөрт тә, малайлар янына кереп утыр дип кертеп җибәргән иде мөгаллим малайны. Хәлиуллага, хәлдән килгәнчә тырышып карармын. Үзеннән тора, тырышса өйрәнер, Алла бирса дип җавап биргән иде. Шул көчкә укырга язарга өйрәнеп чыгып киткән малай бүген Габдрахманга мәчет кыжгыны үләкчә дип атына китереп орды. Бу аның үзенең аңгыра булып тууы өчен дөньядан үч алуымы әллә? Әллә мине танымадымы? Юк, мәчет кызгыны диде бит. Димәк, мине танып әйтте. Бу сакчыларны шундыйрак аңгыралардан, наданнардан, җинаятчылардан җыйганнар күрәсең. Берсендә дә иман заты юк. Күзләре нурсыз. Габдрахман атның кисәк кузгалып китүеннән сискәнеп киткән Зөһрәсенә дәште. Карчык, әнә теге атка китереп урган малай Хәлиулла улы Мансур. Мин дә ничә ел укып, көчкә хәреф танытып чыгарган идем дип уфтанып куйды. Син әйтәм, Хәлиулла белән Миңләсма шундый да тәртипле кешеләр иде. Балалары да ару гына. Бу яхшыдан яман туган нәрсә ник шундый яман булды икән, рәхмәт яугыры дип куйды. Балаң шундый булса, Алла сакласын. Үзебезгә андый тәрбиясез балалар күрергә язмасын. Улыны улы, кешене кеше итә торган балалар туарга язсын. Тәртипле булып үссеннәр. Ярар әтисе. Ул үзенең эшләгән яхшылыгы өчен дә, яманлыгы өчен дә үзе җавап бирәчәк. Аның өчен бер дә кайгырма дип сүзен тәмамлады Зөһрә. Анысы шулай инде, карчык. Шулай да үзең укыткан, иманлы, тәртипле булып үссеннәр дип бөтен көчеңне куеп тәрбияләгән шәкертләреңнән шундый ямьсез, тупас сүз ишетү йөрәккә авыр. Тора-бара бу власть шундый әдәмнәр белән кай тарафларга барып чыгар икән дә, ниләр генә майтарыр икән. Алансуда эшкә ярардай бер җүнле кеше калмады лабаса. Түмгәләк шикелле җил кай якка иссә шунда таба тәгәри торган, аумакай, сатлык, ялкау бәндәләр калды. Бу туганда ук сантый булып туган гөнаһ шомлыклары белән нинди коммун төземәкче булалар икән? Аптыраш. Кара инде ул Галәүне. Безнең өйгә күчкәндер инде. Хыт берәр җүнлерәк кеше кертсәләр дә ачуым килмәс иде. Камил белән авылның бер ата ялкавына тырыша-тырыша йорт салып калдырдык. Әле кавырсыны да катмаган улымны ат урынына эшләттем. Без таңнан торып әтәчләр уянганчы уянып, җан тиребезне түгеп эшләгәндә, Галәү улы Ярми белән йомшак түшәкләрендә йоклап яттылар. Гаҗәбенә ни диярсең, Зөһрә? Ялкау ятыр, бәхете артыр диюләр әллә хак инде. Менә шул ялкау хрәсәнгә йорт җиреңне, ашланган, әле бәрәңгесе дә алынмаган бакчаңны калдырып кит инде. Я Аллам, сабырлык бир, начар уйлардан арала. Йөрәгем пәрә-пәрә килеп үзгәләнә. Син әйтәм, бетеренмә зинһар. Нишләмәк кирәк? Ташны башка бәрсәң дә баш ватыла. Башны ташка бәрсәң дә баш ватыла. Минем үзәгем üzелми дип беләсеңме? Кызым ялгыз каз бәпкәсе кебек аерылып калды. Аллага шөкер, әле әни исән икән. Нинди газапларга дучар булды бит. Туачак балам ничек дөньяга килер? Мин бит ишемдә нинди утлар янганын үзем генә беләм. Ишем тулы ялкын минем Габдрахман. Ишем тулы мәңге басылмаслык газаплы хәсрәт уты. Бер сүнәр микән бу яну? Гаиләбез белән кайчан булса да бергә җыела алырбыз микән? Әтиәниемне, кызымны, бәгыр кисәгемне күрә алырмын микән? Әллә Себердә катыржан булып үләрбезме? Алансуда хатыннар сөйли иде. Элек куылганнар әйтеп әйтәди, анда кешеләр чебен урынына кырыла дип. Анда чыдый торган түгел. Ачлы-туклы урман кисеп, алтын юып, бөтенләй хәлдән таеп, юеш зимләнкеләрдә торып ширләп үләләр ди. Раббым сабырлык бир. Илләребезгә әйләнеп кайтырга насыйбыңны әйлә. Фәгыйлә карчык бер атнадан гына аңына килде. Төнлә белән кучкарга яндырып куйган бишле лампаның филтәсе кысып куелган. Йортны сүрән генә яктырта.
Хәбибулла карт атна буе аңсыз яткан хатынының уянуына тәмам өметен үзеп, әрнеп, күзләрен яшьләндереп ята. Сүрән саргылт ут карчыкның аксыл йөзен әллә нинди сагышлы итеп күрсәтә. Хәбибулланың йөрәге гомер иткән ипле, акыллы карчыгын жәлләп телгәләнә. Әгәр уяна алмыйча үлеп китсә, улы һәм үзе белән ниләр буласын күз алдына да китерә алмыйча өзгәләнә иде. Инде йокыга куерып кына барганда, ничә төннәр шым гына яткан Фәгыйләнең ай-ай дип ыңгырашканына уянып китте. Эй, Аллам, карчык, уяндың бит! Уяндың! Раббым, Аллам, рәхмәт сиңа! Төпчегебезне жәлләдеңме? Мине картаймыш көнемдә ялгыз булмасын дидеңме? Я Аллакаем, Раббым, Аллакаем дип каударланды. Ой, җилкәм яна, җилкәм сызлый. Су бирегез, су дип ыңгырашты Фәгыйлә. Хәзер, сиңа күп эчәргә ярамый дип Хәбибулла кашык белән самавыр борыныннан агызып, карчыкның авызына су салды. Фәгыйлә кипкән иреннәрен чылаткач, акрын гына: "Зөһрәләр кайда?" дип сорады. Хәбибулла дәшмәде. Куганнар, тәки Себергә куганнар, нәгаләт төшкерләре. Ой, җилкәм яна, җилкәм дип Фәгыйлә күзләрен йомды һәм тагын тынып калды. Хәбибулла карчыгын яны белән әйләндерде дә, доктор калдырган май белән камчы эзләрен мул итеп майлап куйды. Тән ярасы төзәлер, карчык. Җан ярасы мәңгелек. Гомер буе әрнеп кан тамып торачак. Бер дә кайгырма. Тән ярасы төзәлер. Нәфисәбез кайларда икән? Япь-яшь кыз бала. Кайларда гына каңгырып йөри икән? Әнисе соңгы көннәрен йөри. Ничекләр, кайларда баласын табар? Малайлар нишләп бетәр? Тыныч, матур, җитешле тормышта яшәп яткан Хәбибуллалар йортында әллә нинди хәсрәтле, шомлы, газаплы тормышның башы иде бу. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Сиңа әйтәм, Маһруй, син Фәгыйлә түтинең хәлен белеп кайт әле. Кичә Хәбибулла абзыйны күргән идем. Аллага шөкер, аңына килде. Эй, шундый куркытты Габделхәй, шундый куркытты. Атна буе аңына килмәде бит. Бер нәрсәләр дә белмичә жатты. Инде мин әйтәм, кече малаем, Шамилем бигрәк яшь бит. Безне ятимнәр калдырып китепләр бара икән дип котым чыкты Габделхәй. Билләһи котым чыкты. Картаймыш көнендә хатынсыз калу ирләр өчен бик авыр. Хатын кызул бала чүпрәге юып, бишек тирбәтеп утырырга булса да балаларына сыя. Ирләргә читен дип, минем яннан китеп барды. Артыннан карап калдым. Хай, бетеренсә дә бетеренер икән кеше. Җилкәләре салынып төшкән. Гырнадир кебек кеше иде бит. Фәгыйлә түти белән икесе дә шундый пар килгәннәр дип, артларыннан сокланыплар карап кала торган идем. Нәселләре белән шәп, чибәр, акыллы, үзләренә генә бер төрле асыл зат булып аерылып торалар иде. Сөяк тота белә торган нәсел. Теге юкка чыккан кызларын әйтәм, Нәфисәне. Аның турында ниләр генә сөйләмиләр. Аннан соңы кайсы кеше сөйли, кояш баюга Нәфисә зиратта оппак кош булып агач ботагына куна да, яшь балалар кебек үксегән тавышлар чыгарып, бер елый, бер көлә ди. Галәү хатын әйтә икән, утны сүндереп йокларга ятуга, яныма Нәфисә килеп ята. Мин аның сулышын туям дип әйтә ди. Аннан соң, таң атканда Нәфисә кыяфәтендәге сулу кызга әйләнә дә, Зөһрәнең ак шәлен бөркәнеп, үтә күренмәле ефәк ак күлмәк киеп күккә күтәрелә. Шуннан соң Кыйгасар елгасы өстендәге туманда эреп юкка чыга икән. Каравыл өендә әллә ниләр сөйлиләр. Мин әйтәм, зиратка мәче башлы ябалак ияләнгәндер. Алар бит төннәрен бала елаган тавышлар чыгарып ухылдыйлар. Ник берсе дә миңа ышанмый? Бөтенесенең телендә Нәфисә өрәге генә.
Юк инде, Габделхәй, ди хатыны. Үз күзләре белән күргән кешеләр бар ди бит. Зөһрә апа рәнҗеше инде бу. Габдрахман хәлфә рәнҗеше. Булай да кояш баегач Кыйгасар елгасы яныннан үтәргә ярамый дип гомер буе сөйләшәләр иде бит. Ул урынны кояш баеганчы узарга кирәк дип. Зимагур шыяпта куркуыннан шүт кенә ыштанын юшләтмәгән. Нәфисә өрәге әллә ни кадәр артыннан ияреп килде. Ла хаула ва ла куата дип белгәннәремне укыгач кына зират эченә кереп югалды дип әйтеп әйтәди. Хәзер төнлә кеше йомышын үтәргә дә урамга чыкмый икән. Ник онасын ияртеп чыга микән ни дип авызын йырып көлгән Гарәфи. Гарәфине беләсең, теленә шайтан төкергән. Кит аннан. Шыяп Аллага ышанмый ул. Эчә-эчә күзенә күренә башлагандыр. Кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә дигән борынгылар. Тузга язмаганны сөйләп утырасың. Дөрес сөйләшмисең дип ачуланды Габделхәй. Дөрес әйтәм инде. Шул хәлләрдән соң тотлыга торган булып калган Зимагур Шиһабетдин көчкә сөйләшә ди. Маһруйбикә күчтәнәчләрен алып Хәбибулла карт йортына юл тотты. Үзенә ярып, алъяпкы читәгенә ябышкан кызы Нуранияне никадәр генә аерып калдырырга тырышса да, әнисе кызның кулын алъяпкы читәгеннән ычкындыра алмады. Барый миндә ни, мин иләренә дә кермәм. Аларның куканнары бызаулаган ди. Инде тайына да бер айлап булыр дип җырчы Сөләйман әйтеп китте. Шундый да матур тай ди. Аякларына ак ыек баш кигән ди. Ну шушыны. Башка балаларым бар дисәң бара, кал дисәң кала. Бу әҗәткана әйткәнне дә тыңламый. Шуның кадәр бабаңа охшап кире биткән булырсың икән. Үз дигәнеңне итмичә туктамыйсың, рәхмәт җаугыры. Ат бызаулыймы ни? Сыер бызаулый. Атка тайлаган дип әйтәләр. Кеше алдында мондый сүзне сөйли күрмә. Габделхәйнең улы кызы акылга җиңел икән диярләр дип, йомшый төшеп, Маһруйбикә Хәбибулла карт йортына таба атлавын дәвам итте. Нурания әнисе куып кайтармаганга сөенә-сөенә, Алансуның тузанлы юлында әнисенең галош эзләре кырыеннан нәни ялан аяк эзләрен пишәтләп калдырып, Куканның кылынын карарга Шамилләр йортына таба теркелдәде. Бөтен авыл балаларының теленнән төшмәгән Куканның ак ыек башлы тайын күрергә баруына сөенде. Маһруйбикә килеп кергәндә Фәгыйлә сәкедә ята иде. Ишек ачылган тавышка елмайганда итте. Елмаюы да әллә нинди мискин, кызганыч, кеше күңеле булсынга гына елмайган сыман килеп чыкты. Үзе торып утыра алмавына гафу үтенгәндәй, юаш тавыш белән: Әйдүк, Маһруй, ни хәлләрең бар? Рәхмәт яугыры, ничекләр киләсе иттең? Гаиләң ишле, балаң кечкенә. Вакыт табып минем хәлне белешүең өчен Аллаһның рәхмәте яусын сиңа. Гомерең буе рәхәт күреп яшә дип, Маһруйбикәгә сәке кырыенда урын тәкъдим итте. Ни хәлләрең бар соң, Фәгыйлә түти? Бик авыртынмыйсыңмы? Нәфисәңнән, Зөһрәдән хәбәр хәтер юкмы? Дип, Маһруйбикә күчтәнәшен пучмак якка кертеп куйды. Эй, Маһруйбикә, юк шул. Бер нинди хәбәр хәтер юк. Үзем дә бик борчылам. Безнең хәлләрне сорама инде син. Хәлләр сорарлык түгел. Балаларымны төрлесен төрле якка таратып тузгытып бетерделәр. Зөһрәм нишләр? Баласын ничек табар? Рәнҗим соң. Бөтен дөньясына рәнҗим. Аркамның сызлавына чик чама юк. Анысына да түзәр идем. Тән ярасы бер төзәлер, җөйләнер. Жан ярасы мәңгегә әрнеп торыр. Нәфисәм, оныгым өчен бер борчылсам, Зөһрәмнең гаиләсе өчен мең борчылам. Бер нинди хәбәр хәтер юк бит. Нишләргә дә белмичә төннәр буе кирфектә какмый сызланыплар ятам. Атна буе аңсызланып ятканмын икән. Хәбибуллам әйтә, сине карчык атка салып алып кайттык. Бер ни белешмичә яттың, карчык. Мин инде тәмам өметемне үзгән идем. Өннәрем алынды. Ташлап китәсең дип курыктым. Теләчедән килгән доктор терелүе икеле, йөрәге таза булып кына айный алса дип әйтте ди. Инде әлхәмдүлиллаһи, биргәнеңә мең шөкер. Аллаһы Тәгалә сораганнарымны ишетте.
сине миңа кайтарды. Каракай да синең яныңа кергәч, 7 ясин укып чыкты ди. Хәбибулла сөйләгәч кенә үземнең аңсызланып ятканымны белдем. Эй, Махруйбикә, җилкәмнең сызлавына түзеп булмый. Теләче докторы әллә нинди май калдырган. Шуның әзрәк сихәте тигән күк йомшатып җибәрә. Әйтмә дә генә инде, Фәгыйлә түти. Нишләп кенә бетәрбез? Безнең әткәйләргә дә тентү керде. Тиздән өйләреннән куып чыгарачаклар. Әнкәйне куштан кыйнаган көнне әткәй йөрәге тотып егылды. Аллага тапшырдык. Өйдәге мал-туарны, мендәр ястыкларын, өстәл урындыкларын, әткәйнең барлык эш коралларын, бүтән әйберләрен, казаннарына хәтле язганнар. Нахар кайын сеңлем Зәкиянең бизәнү әйберләренә кадәр алып чыгып киткән. Кайнанамны комсомоллар төртеп егып башын тишкәннәр. Эшләре харап, Фәгыйлә түти. Иртәгә өйләреннән куып чыгарасылар ди. Мунчаларын әлегә калдырып торганнар. Үзебезгә чакырган идек. Әткәй үз нигеземдә үләм дип карыша. Нәрсәләр генә булып бетәр, Аллага тапшырдык. Озаклап сөйләштеләр Махруй белән Фәгыйлә. Дөньяның алар гына аңлап бетерә алмый торган бу тормышның асты-өскә килүе, балаларның язмышы турында борчылдылар. Алдагы гомерләре турында кайгырыштылар, елаштылар. Әле күршебез Гыйльминиса карчык кичәгенә хәл белергә керде, диде Фәгыйлә күз яшьләрен сөртә-сөртә. Авыл халкы куркуга төшкән. Нәфисәнең ирәге, кәфенен сөйрәп, кеше куркытып, авыл зиратында йөри. Кайчагында өйләренә кайтып, тәрәзәдән карап тора. Аннары лапас түбәсенә менеп, ай нурында аппак көмеш нурга әйләнеп күккә ашады. Зират ягыннан әрнеп елаган тавышлар таң атканчы ишетелеп тора дип әйтәләр ди. Каравыл өенә җыелган картлар шак катып кайтканнар. Үлгәндер инде балакаем. Башкайларын бетергәндер. Җиргә тапшырып күрләренә салмаганга, шулай җаны җир белән күк арасында интегеп, урнашырга урын таба алмыйча йөридер. Зөһрәм соңгы үтенечемне дә үти алмадыгыз дип рәнҗидер. Эй, Фәгыйлә түти, ышанма кеше сүзенә. Габделхәйим әйтә, мәче башлы ябалак тавышы ул, курыкканга куш күренәдер ди. Ул төн кошлары зиратка яләшкәннәрдер. Кояш байыгач, шулай ухылдаган авазлар чыгарып очып йөриләрдер ди. Кешене сөйләмәс. Мине дә ачулана. Кеше сүзенә ышанып гайбәт сөйләп йөрмә ди. Җыен әфсен төфсеннәргә ышанып йөрергә син әпчи карчык түгелсеңдер ди. Әле гәүдәсе табылмады бит. Исән синең Нәфисәң, исән, әйтте диярсең. Менә яхшы хәбәрләр ишетерсең әле, сөенечле хәбәрләр килер. Минем күңелем сизә, оныгың исән синең Фәгыйлә түти. Исән. Шамил өйдә әниләре сөйләшкән арада ишек алдында басып калган зәп-зәңгәр күзле, аппак йөзле, кояш ашаган салам көлтәсе шикелле дулкын-дулкын чәчләрен үреп, зәңгәр су тукымадан телеп алынган тасма белән бәйләп куйган ялан аяклы кызны күреп алды да: "Синең исемең Нурания бит, иеме?" дип куйды. "Ие", диде кыз. "Мин синең исемеңне беләм. Шамил синең исемең, Шамил." "Каян беләсең? Син урамның теге башында торасың бит. Мин бу очта. Минем сине күргәнем дә юк ие. Безнең очта синең күренгәнең дә юк бит." "Сине кем белмәсен ди. Сабантуйда куканың белән гел беренче киләсең. Әле атың бузаулаган икән. Эй, тайлаган, ялгыш әйттем." Шамил елмая төшеп, аяк очларына төбәлеп, уялып кына сөйләшкән кызга карап торды да: "Бузаулаган. Син үзең бузаулаган. Ат бузаулый димене? Безнең кукан бит ул чабышкы ат. Беләсеңме нинди тай алып кайтты? Ак оек баш кигән тай. Шундый матур. Күрше Йосыф бабай әйтә, колынны хатын урнына кочаклап ятарлык билләһи ди." Аннан соң Шамил күптән түгел генә син безнең күрше малае Хәмзәне кыйнап, күзен күгәртеп кайтаргансың. Акырып җылап кайтты. Шуннан әнисе әйтте, ул башкисәр Хәбибулла малаеннан җүнле кеше чыкмас, бандит булыр диде. Минем әни әйтә, әле шул малайдан да яхшырак җигет булмас, нәселе югала торган түгел, әйбәт нәсел ди.
Үз малайың тәртипсез синең, теле пычак кебек кирәкмәгән сүз сөйләгәндер ди. Мин ул малайны әниең әби дип әйтсә, тагын кыйним әле. Хәзер курка инде әйтмәс. Минем әни карт булса да матур, беркемнән дә курыкмый. Теге атлы гаскәрләрдән дә курыкмады, кыйнасалар да курыкмады. Тик син барыбер башка сугышма, Шамил, яме. Әйдә тай карарга керәбез. Шамил абый дигән, кечкенә ишәле син. Мин зур бит инде. Минем шундый да абый буласым килә. Ярар. Онытмасам әйтермен, Шамил абый. Миңа ошый абый дип әйтү. Мә, алма аша. Бу көзгә алма. Алмаларны җыеп бетердек инде. Ату кырау ала. Әни кәгазьгә берәм-берәм төреп әрҗәләргә тутырып куйды. Безнең 15 төп алмагачыбыз бар. Яз көне галәмәт матур була безнең бакча. Шау чәчәк. Алмалар шундый күп кыелалар, бакчада гел алма исе тора. Көз көне әни әрҗәне өйгә алып кереп, алмаларны төреп куйган кәгазьдән чыгаргач, күрсәң, алма исе исертә, башлар әйләнә. Кыш көнедән нәкъ җәй көне кебек инде менә. Шат җәй. Нурания Шамил биргән алмага тешләрен батырды. Алмадан тәмле әшкелтем сок агып чыкты. Кыз алма тәменнән рәхәтләнеп, күзләрен йомды. Эй, тәмле бу, Шамил. Эй, Шамил абый, имә, минем мондый тәмле алманы гомеремдә дә ашаганым юк ие. Билләһи дим, ашаганым юк ие. Мин алманың яртысын Санияга алып кайтам. Әни ипигә кушып имезлеккә чәйнәп салыр. Тәмле булыр. Аннары соң әни дә сөенер. Әнием ютәлли минем. Кил ютәлли. Брачлар бронхит авыруы дигәннәр. Ярар, алып кайтырсың. Мин сиңа тагын алма бирермен әле, яме? Әниең дә терелер, минем әни дә терелер. Шамил абый дигән сүзгә күңеле булып. Син миңа гел абый дигән, яме? Ату минем сеңлем юк бит. Мин үзем төпчек. Әни әйтә, "И улым, без сине күәс төбе кырып кына алып кайттык инде" ди. Мин анысын аңлый алмыйм әле. Үсеп җиткәч белермен. Син минем сеңлем булырсың, яме? Синең абыең бармы соң? Абыең булса рәхәт инде ул. Юк, мин үзем апай кеше. Әйдә күрсәт инде кылыныңны. Бик мактанган идең. Мин шуны күрергә килдем. Теге җырчы Сөләйман әйтте, кылыннары шундый матур, Алансуда андый кылын юк диде. Мин мактанмадым, әйттем генә. Кылыныбыз матур. Нәкъ кукан шикелле.